Зифа Кадырова. Сагынырсың, мин булмам. 1 май бәйрәме җитте. Алмагачлар чәчкәгә бөреләнде, сулар кипте. 1 май көнне бөтен авыл яшьләре әрәмәгә чыга. Язның иң татлы, иң матур вакыты. Яр җилкенчәкнең күңеле җилкенә, үзләрен очар коштай хис итәләр. Авылга төтен исе тарала. Бакча эшләре башлана. Кич җитүгә яшьләр тыр-тыр килеп матайда җилдерә. Бу инде яз җитте дигән сүз. Иртәгә 1 май. Шәһәр халкы бүген кич авылга агыла башлый. Булат белән Байрас та кайтты. Алар өйгә килеп кергәндә, Сөмбел гадәттәгечә ак якалы халаттан башына кичкенә яулыгын бәйләгән аш бүлмәсендә кайнаша иде. Исәнләшкәч һәр вакыттагыча елмаеп, аларны өстәл янына чакырды. Сөмбел өйдәгеләрнең күңелендә яхшы булып калыйм дип, гел елмаеп йөрергә, күз яшьләрен күрсәтмәскә тырыша иде. Аңа бу йортта яшәргә күп калмады. Бала тугач, ул инде башка монда кайтмаячак. Ашаганда әтиләре улларына: "Иртәгә аерым эшегез булмаса, бакча казырбыз, тирес чыгарырбыз. Вакытыгызны чамалагыз" дип үз фикерен белдереп куйды. Икенче көнне бөтенесе бакчада эшләде. Көчле эш ир ихтә итми бөтен җирне чистартып казып чыктылар. Матур түтәлләр ясадылар. Сөмбел аларның эшләгәнен сокланып карап торды. "Кил утыр, килен, ял ит. Син бит гел аяк өсте", диде кайнатасы. "Мин дә утырам, арыдым." "Без үзебездә әни белән атналар буе казынабыз. Ә сез бер көндә бетердегез. Әни хәзер бер ялгызы нишлидер инде. Үзе көн буе эштә, миндә юк." "Тукта, килен, кайгырма әле син. Иртәгә үк бу икәүне кодагыйга булышырга җибәрәм." Сөмбел сөенеп кайнатасына карады. "Барырлармы соң, әткәй? Мин дә алар белән кайтып килер идем." "Юк, килен, син өйдә генә утыр. Сиңа юлга чыгарга ярамас. Алар әнә матай белән генә барып кайтырлар." "Бик яхшы булыр иде. Әни сөенер инде. Безгә бер кайчанда бер кемнең булышканы булмады. Утынга да, пишәнгә дә гел икебез йөрдек." "Борчылма, барысы яхшы булыр, килен. Булышырбыз." "Син бераз сабыр ит инде. Бала тугач үзгәрер ул. Син түз инде, килен, түз." Шәүкәт абый әллә үзен, әллә киленен юатты. Сөмбел сүзне икенчегә борып: "Әткәй, менә шушы үләнлеккә җәйге кухня ясап бир әле безгә", диде. "Анысы ничек була?" "Зур өстәл, эскәмияләр, менә монда мич, савыт-саба куяр өчен кечкенә өстәл, самавыр куеп чәй эчәрбез", диде Сөмбел. Әзрәк уйланып торгач, моңсуланып: "Әнинең бакчасында шулай", дип тә өстәде. "Озакламый алмагачлар чәчкә ата. Монда искиткеч матур булачак. Яса инде, әткәй, үзең дә үкенмәссең." "Ярар, килен, ярар. Хәзер үк уйлармын." Кич җитүгә карамастан, кайнатасы бакчага такталар кертеп тутырды. Уллары: "Әти, нишлисең, нәрсәгә бу такталар?" дип аптырашты. "Әлегә такталар, аннары күз күрер." Икенче көнне әтисе эштән кайту белән Сөмбел сораган оҗмах ясын ясый башлады. Альфис та булышты. "Әти, шәп була бу." Әниләре алар эшләгәнне карап: "Атасы, ни була бу? Бакчага сарай ясарга уйладыңмы әллә?" дип аптырады. "Солтан белән солтан бикәгә оҗмах ясы ясыйм. Кара әле, анасы, киленгә күп калдым әле." Майортасы: "Бәлки ул ялгышкандыр, мин әйтәм, дөрес санамагандыр." "Бер генә тапкыр булганнар", диде Гөлфия апа пышылдап. "Булатның бүтән кагылганы юк ди. Шул көннән санаган." "Калган көннәрдә нишләп йөргән?" "Анысын инде малаеңнан сора. Кайда соң әле үзләре?" "Кодагыйга булышырга җибәрдем. Ират кулы кирәктер." Сөмбелнең әнисе Сания апага Булатлар бик иртә килеп керделәр. "Исәнме, әби? Менә ярдәмгә килдек. Нинди эшләрең бар, барысын да күрсәт. Өлгергән чаклы эшләрбез." Сөмбелнең әнисе сөенеченнән нәрсәгә тотынырга белмәде. Аңа әле болай ярдәм кулы сузып бер кемнең дә килгәне юк иде. "Белмим инде, балалар. Эш күп анысы, кайсысын кушыйм соң?" Иртәнге чәйне эчтеләр дә эшкә керештеләр.
Кич җиткәндә бакча казылган, коймалар турайган, утынлыкта калган утыннар ярып өелгән, сарайлар чип-чиста җыештырылган. Сөмбелнең әнисе аларны мактап туя алмады. Егетләр соң гына кичке ашны ашагач кайтырга кузгалдылар. Бер үк Сөмбел бәбәйләсә хәбәр итегез. Кияү, килеп сөенчесен алып китәрсең. Булатка кияү сүзе мәзәк булып тоелды. Ул үзен бер дә аның кияүе итеп санамый иде. Үз авылларына кайтып җиткәч, матаен авыл башында туктатты. Байрас, син өйдә күренми тор. Клубка бар, берәр кызны озат. Өйдә синең кайтканыңны белмәсеннәр. Минем барасы җирем бар. Төнге 2-дән дә соңга калмам. Капка төбендә көт. Энесе авызын ачканчы Булаттан җилләр исте. Байрас тузанлы килеш кая барырга белмичә аптырап калды. Ярый инде, елгага төшеп битне юарга, өстне кагарга да клубка кирип чыгарга булыр. Арыткан. Кайтып йоклыйсы гына да бит. Өйдәгеләргә абый күрше авылга җиңги янына китте дисенме? Сөмбел булай да авырлык белән йөри. Кирәк бит. Әгәр Сөмбел аның хатыны булса, шулай бала көтсә, ул хәзер әбисендә рәхәтләнеп кунак булып, иртәгә генә кайтыр иде. Сөмбел елмаеп аны каршылар, ул аны кочаклап үбәр иде. Аның иреннәре үзләре үк үп мине дип чакырып тора, күз карашлары өтеп ала. Байрас татлы хыялларга бирелеп елмаеп куйды. Эх, абый, ни үзеңә, ни башкага. Байрас сай гына шилтерә баккан Кайдыш елгасына төшеп, бит кулларын юды. Чалбарын тезгә чаклы сызганып, елга уртасыннан ашыкмый гына караңгылыкка атлады. Елга өстендә тулган ай йөзе. Байрас бераз аңа карап торды да, авыр сулап куйды. Нәрсә эшләргә? Клубка да барасы килми. Сөмбелне алып кайтканнан бирле аның өйдән бер кая да чыгасы килми. Аның янында сөйләшеп кенә утырырга да риза. Абыйсы кайтканчы вакытны этеп-төртеп үткәрде Байсар. Булат белән иртәнге сәгать 3-тә капка төбендә очраштылар. Шыпырт кына матайны этеп керттеләр дә, үз урыннарына кирип аудылар. Сөмбел төнлә аларның кайтуларын ишетеп ятты. Иртән диван яныннан үткәндә, езелеп йоклап ятучы Булатка сокланып карап торды. Сөмбел ишек алдында бераз уйланып торганнан соң, яраткан алма бакчасына чыкты. Кайнатасы Сөмбел кушканны эшләп тә куйган, мичкенә чыгарасы калган. Бакча кунак көткән өйгә охшаган иде. Ул өстәлне, эскәмияләрне сыйпап чыкты. Күр ничек әйбәт булган. Әйләнеп тирә-якка күз салды. Бакчага чәчәкләр утыртырга кирәк. Аның өчен шәһәргә барып орлыклар алырга булыр. Баргач, Верочка янына да кирип чыгар. Кызым, ник йокламыйсың? Кел аяк өсте үзең, диде сыер саварга чыккан кайнанасы киленен жәлләп. Әнкәй, мин бүген шәһәргә барып кайтырмын дигән идем. Иртәнге автобус ничәдә икән? 8-дә. Нәрсәгә барасың? Минем әнкәй монда чәчәкләр утыртасым килә. Көз көне шундый матур булачак. Тирә-якта төрле-төрле чәчәкләр, алмалар, өстәлдә самавар. Сөмбел хыялланып елмайды. И әнкәй, бу бөтен кешенең яраткан урыны булачак. Ярый, кызым. Ләкин үзең генә барма. Әнә Булат белән икәү барыгыз. Юк, әнкәй, ул бик арыган. Алар иртәнге 3-тә генә кайттылар. Йокласын. Үзем белән Альфисны яртермен. Эшкә барырга турып чыккан Шәүкәт абый киленен бакчада күреп, "Я ничек килен, ошыймы?" дип сорыйсы итте. И әткәй, шундый матур, шома чыккан, кулларың алтын икән. Менә әткәй күз алдыңа китер. Тиздән алмагачлар чәчәк атар, көзен кызарып алма өлгерәчәк. Шәүкәт абый Сөмбелнең якты йөзен, көләч күзләрен, бит очларын чыкырайтып май кояшыдай елмаюын күрде. Әйтерсең, аңа бәхет өчен шушы бакча почмагы гына җитмәгән. Я Ходай, нинди сөйкемле икән бит аларның киленнәре. Бу бала әле бер генә, чәчәк атасы көннәре алда.
Хатын-кыз баладан соң тагын да ачылып, матурайып китә. Моны Шәүкәт абый бик яхшы белә. Ул бит 3 бала атасы. Сөмбел Альфис белән шәһәргә китте. Беренче эш итеп Сөмбел элек эшләгән балалар бакчасына бардылар. Алар бәхетенә бүген дежурда Верочка икән. Кояшым, каян килеп чыктың? Сөмбел белән кочаклашып күрештеләр, гыр-гыр килеп сөйләштеләр. Верочка, икенче килгәндә барысын да сөйләрмен. Хәзер син безгә бакчага утыртырга күп еллык чәчәк суганчалары бир әле. Верочка чәчәкләрне ничек утыртырга икәнлеген дә аңлатты. Кояшым, күрәм, ныклап урнаштың. Сез бергә, димәк, бар да яхшы. Юк, Верочка, без бер кайчан бергә була алмабыз. Ул башканы ярата. Алайса, булар нәрсәгә кирәк? Миннән истәлек булып калсын. Аның әти-әнисе мине бик ярата. Бу чәчәкләр аларга рәхмәтем булсын. Шәһәрдән урап кайткач, кич белән Сөмбел егетләрдән чокыр казытты, тирес ташытты. Барысы әзер булгач, тезләнеп үрмәли-үрмәли чәчәкләр утыртты. Альфиска монысы пион, монысы канәфер, булары дәлияләр, булары күз чәчәкләре, кашкарылар. Менә бусының бәрәңгесен көз казып алып базга салырга кирәк. Ә калганнары шулай утырсын. Син аларга мин булмаганда су сибәргә онытма дип, һәр берсен җентекләп аңлатты. Альфис, әгәр мин китсәм сагынырсыңмы? Кая китсәң, мин сине бер кая да җибәрмим. Алар тезләнгән килеш бер-берсенә карашып елмаештылар. Кая бер пәпитеп алыйм әле үзеңне дип Сөмбел балчыклы куллары белән Альфисның яңакларын тотып, борын очыннан үбеп алды. Мин дә сине дип, ул да апасының битеннән тотып, борынын үпте. Ике пычрак бит бер-берсенә карап көлешергә тотындылар. Йортта йөргән Булат белән Байрас читтән генә аларны күзәтте. Аларга да кызык булып китте. Бар эшләрен ташлап, шушы икәүнең үзара шаяруын карап тора башладылар. Сөмбел торырга маташты. Тора алмагач, Альфис арттан аны күтәреп торгызмакчы булды. Кеше җитмәгәч, кулыннан тарта башлады. Буларны күзәтү үзе бер мәзәк иде. 3 май бигрәк җылы, матур көн булды. Сөмбел иртән торып, бакчада Шәүкәт абзый салган мичтә аш әзерләргә булды. Олы казанга аш салып җибәрде. Байрас ут үткәреп магнитофон тоташтырды. Бакчага бәйрәм төсе керде. Күңелләрне җилкендереп, дөнья буйлап моң агылды. Җиңги, сиңа шулай ошыймы? Ә синең үзеңә? Ошый. Синең белән бийисе килә, диде Байрас матур елмаеп. Бийер идек тә. Ара ераграк дип ишен тотты Сөмбел. Мин Альфистан көнләшәм. Ул һәр көнне сине кочаклап йоклый. Битеңнән үбә. Син аныкы гына. Сөмбел бөтен бакчаны яңгыратып көлеп җибәрде. Ул бит әле кичкенә. Шулай да ул бит ир заты. Хәзер әнә солтан да булып алды. Байрас хискә бирелеп Сөмбелнең ирененә, күзләренә текәлде. Теле бәйләнде. Ул ике кулы белән эскәмия читенә тотынды. Аның йөзеннән күзен ала алмады. Кайчанда булса тыелып кала алмам. Шушы җиләк кебек сусыл иреннәрдән аерыла алмам дип курыкты. Йөрәге дөп-дөп типте. Куллары эскәмия тактасын ныграк кысты. Сөмбел генә берни аңламады. Байрас, ә синең яраткан кешең бармы? Байрас дим. Ни уйлыйсың, уян? Яраткан кешең бармы дим? Бар. Ләкин ул мине яратмый шул. Сөмбел сәерсенеп Байраска карады. Ни сөйлисең? Синең кебек егетне яратмый мөмкин түгел. Сөмбел карашы белән Байрасны назлады. Үрелеп чәченнән сыйпады. Син бит ир асылы, яратыр өчен яралган. Сөмбел, ә син мине ярата алыр идеңме? Алыр идем. Абыеңа хәтле чыраган булсаң. Ләкин син миңа карамас идең. Минем ише жүләрләр сезгә бер кичкә генә кирәк.
Мәхәббәтнең күзе суқыр диләр. Чынлап та дөрес икән. Җирдән ерак китмәгән минем ише кызлар синдә егетләргә тиң түгел. Сөмбел, бик тә тиң. Син искиткеч кыз. Син горур. Үзеңә авыр икәнлеген бер кемгә дә сиздермәскә тырышасың. Ә мин бер ни эшли алмыйм. Син үзеңне көчсез дисәң, миңа ни кала? Күңелемдә бер тиер утыра. Мине яратмыйлар. Минем кебекләрне яратып булмыйдыр шул. Бу тиер гомерем буе таралмаса нишләрмен? Алар янына Булат килеп утырды. Авызга авыз куеп нәрсә сөйләшәсез дип ачулы гына энесенә карады. Сөмбел аш әзерләр өчен мич янына барып басты. Бер нәрсә дә түгел дип елмайды Байрас. Рәхәт бит аның белән сөйләшү. Күренә, әнә күзләрең ничек яна. Кызлар җитмиме әллә сиңа? Ул бит барыбер сиңа кирәкми. Монда да аны мин алып кайттым. Син язылышмаган. Ул әлегә беркемнеке дә түгел. Шулай булгач, абый, я өйләнеп яшә, я юлымда торма. Ә бала, күрмисеңме? Мин аны шушы килештә яратам. Алар Сөмбел ишетмәсен дип әкрен генә сөйләштеләр. Ике туган арасында яшен үткәндәй булды. Төшке аш вакыты җитте. Сөмбел өйдән савыт-саба алып чыгып өстәл әзерләде. Әнкәсе белән әткәсе дә эштән кайтып җитте. Әйдәгез бакчага чыгыйк. Бүген көн матур, җылы, диде Сөмбел елмаеп. Гадәттәгечә олыдан кешегә аш бүлеп куйды. Өстәлдә самавар кайнап утыра. Альфис кайда йөри инде? Кайгырма, ни, күршеләрдә. Кыймак исе чыкканын көтә. Азындырып бетердең үзен, килен көндә кыймак белән сыйлап. Хәзер сезне дә сыйлыйм. Сөмбел зур табада кыймак пешерә башлады. Бөтен урамга тәмле ис таралды. Альфис та чабып кайтып җитте. Бәйрәмнәр үткәч, гөрләп торган өстәл яны бушап калды. Булат белән Байрас та китәргә җыенды. Сөмбел белән хушлаштыңмы, диде Байрас абыйсына. Булат эндәшми генә бакчага керде. Ни әйтергә белми туктап калды. Без киттек. Тагын бер атнага түзәрсең бит әле, диде ул. Мин түзәрмен. Ул түзәрме? Аларга икәүдән икәү калып аралашу уңайсыз. Берне уйладылар, икенчене сөйләделәр. Сөмбел бакчада бер ялгызы калды. Көннәр әкренләп үтә торды. Җиңү бәйрәм алдыннан ул авырый башлады. Иртәдән үк кәефе юк иде. Шулай да бер атна вакыт бар, үтәр дип уйлады. Кайнатасы төшке ашка кайтып китте. Сөмбел аңа үзенең авыруын әйтергә ялды. Ничек тә кайнанасы кайтканчы түзәргә булды. Үч иткәндәй Альфис та каядыр китеп югалды. Бала шул, берәр уенга ябышса дөньясын оныта. Иртән башланган авырту көчәйгәннән көчәйде. Кая барырга, нишләргә белмичә Сөмбел арлы-бирле йөренде. Күршеләр кыймасына барды, һичкем күренмәде. Инде атларлык хәле калмады. Хәзер әнкәй кайтып җитәр дип тынычланырга тырышты. Көчсезлегеннән әкрен генә елап җибәрде. Күңелен курку биләп алды. Кысып-кысып баш авыртты. Иштән нәрсәдер этә, авыртуга түзә алмый кычкырасы килде. Иреннәрен тешләп ыңгырашты. Адым атларга куркып, ишек яңагын кочаклап әкрен генә елады. Шул вакыт капка төбенә тузаннар туздырып йөк машинасы килеп туктады. Капкадан Байрас килеп керде. Сөмбелне күреп башта сискәнеп китте. Нәрсәдер сәер тыелды. Сөмбел, нишләп торасың монда? Әллә елыйсың инде? Байрас, үләм бит. Әллә җирлисеңме? Иртәдән. Өйдә кеше юкмы ни? Үзе нишләргә дә белми Сөмбел тирәсендә бетерелде. Әйдә, ятып тор. Хәзер мин берәр җиңел машина табам. Бераз түз инде, дип Байрас чыгып йөгерде. Бераздан ике йорт аша гына яшәүче күршеләрнең машинасын сорап алып та чыкты. Сөмбелне күтәреп җайлап кына артка яткырды.
Байрас үзе машина куды, шул ук вакытта артка караштыргаларга да өлгерде. Сөмбел күзен йомган, иренен тешләгән, үзе ыңгыраша иде. Элек ахунның үзендә бала тудыру йорты бар иде дә бит. Хәзер менә Учалыга, шәһәргә күчерделәр. 25 чакрым ара бер карасаң күп түгел. Ләкин мондый вакытта Сөмбел түз, күп калмады әнә, тау артында гына. Миңа оят. Авыр чакта гел сиңа туры киләм. Һәр вакыт янымда син буласың. Булатка гына мин дә, бала да кирәкми. Сөмбелнең күзеннән яшьләре тәгәрәде. Авыртуга түзә алмыйча ыңгырашты. Кычкырмас өчен авызын каплады. Байрас көзгедән күреп, үрелеп аның кулын авызыннан тартып алды. Кычкыр, йыла, уялма. Мин синең яныңда, курыкма. Һәр вакыт синең белән булырмын. Ходай ялгышты. Абый урынында мин булырга тиеш идем. Син мине жәллисең генә. Булат та жәлли. Этне ияртмә, иярткәч типмә диләр. Мин шул эт кебек. Аңласаң иде хәлемне. Мин сине яратам да, жәллим дә, ләкин сизмисең генә. Сөмбелнең тавышы тагын югалды. Телгә килеп, исән калсам, яхшылыкларыңны мәңге онытмам. Улыма да исемне син куярсың. Бәлки кыз булыр, булай да ит улы ират. Юк, малай була. Мин төшемдә теге вакытта больницада төш күрдем. Больницага килеп җиткәндә, Сөмбелнең сөйләшерлек хәле калмаган, йөзе көл төсенә кергән иде. Байрас аны күтәреп керешли ишекне тибеп ачты да, «Тизрәк, үлә!» дип кычкырды. Кабул итү бүлмәсендә утырган шәфкать туташы сикереп торды. «Менә монда салыгыз» дип, үзе табиб артыннан йөгерде. Байрас үзе дә куркудан ап-ак булып агарды. Сөмбелдә исә бөтенләй яшәү рәвеше сизелми иде. Аны алып кереп киткәч, табиб, «Хатыныгызның фамилиясе кайчан чирли башлады?» дип сорады. «Арсланова, иртәдән чирлим» диде. «Нишләп соң алып килдегез?» «Хәле бик начар» дип, табиб Байрасны ачуланып калды. «Хәзер киемнәрен алып чыгарлар. Көтеп торыгыз» дип кирип китте. Нишләптер шунда ук кире йөгереп чыкты, телефоннан шалтыратып, әллә нинди табибларны чакыртты, каядыр шалтыратып кан соратты да йөгереп кире кирип китте. 15 минут үтүгә Сөмбел яткан бүлмәгә йөгерә-йөгерә 2 ир кеше кирип китте. Сөйләшүләреннән аларның да табиблар икәнен аңлап алды Байрас. Ул инде елар дәрәҗәгә җитте. «Коткарыгыз» дип кычкырасы килде. Сөмбелнең киемнәрен тотып шәфкать туташы чыкты. Аның ни әйтергә белми аптырауы йөзеннән күренә иде. «Соң китердегез шул. Хәле бик авыр. Аны коткарырлармы?» диде Байрас хәле бетеп. Шәфкать туташы җилкәсен генә җыерды. Алар мөмкин булганын эшлиләр дип, ул Сөмбелнең киемнәрен Байраска сузды. «Ходаем, үзең ярдәмеңнән ташлама. Без бит барыбыз да аны бик яратабыз» дип Худайга ялварды. Билгесезлек аның җанын телгәләде. Бераз шулай утыргач, абыйсына хәбәр итәргә кирәклеге исенә төште. Ул машинаны югары тизлек белән тулай туракка куды. Абыйсының бүлмәсенә керә-керешли, «Әйдә киен, Сөмбел больницада» дип кычкырды. Машинага чыгып утыргач, Булат аптырап сорап куйды. «Кем әйтте?» «Үзем авылдан алып килдем». «Сиңа тау аркылы кычкырдымы?» «Кычкырмады шул, кычкырса булай булмас иде. Өйдә кеше булмаган, ул иртәдән чирли башлаган. Үтеп барышлый гына авылга кагылган идем. Монда килгәнгә 2 сәгать булды. Бер төркем табып бер нәрсә эшли алмыйлар». Больницага керүгә өмет белән шәфкать туташына карадылар. Ләкин ул баш кына селкеде. Алар көткән арада тагын бер авырлы хатынны китерделәр. Ярты сәгатьтән шәфкать туташы чыгып, бәхетле ирне улыгыз бар дип шатландырды. Әти кешенең авызы колагына җитте. Рәхмәтләр әйтә-әйтә сөенче алырга, бәби тәпие юарга чыгып йөгерде. Байрас түзмичә торып ук басты. «Инде 2 сәгать ни булса да әйтә алмассызмы?» Шәфкать туташы сүзсез генә торып, теге бүлмәгә кирип китте. Бераздан чыгып, «Хәзергә берни дә әйтә алмыйм. Операция бара», диде. «Нинди операция? Ул бит бәбәйләргә килде».
Хатыныгызны вакытында алып килгән булсагыз, булай булмас иде дидем бит. Ул үзе бәбәйли алмады. Ә бала? Белмим. Операциyaдан соң табиб үзе чыгып әйтер. Байрасның башына күсәк белән суккандай булды. Булат янына барып утырды. Ишеттеңме, абый? Ишеттем, тик булай ук булыр дип башыма да китермәдем. Байрасның ачуы йөзенә чыкты. Әйттем мин сиңа, ял алда авылга кайт дип. Үлсә син ничек яшәрсең? Мин ничек яшәрмен? Сиңа кирәкмәсә, миңа кирәк, Сөмбел, диде ул, йөзен ике кулы белән каплап. Тагын бер сәгать вакыт үтеп китте. Кабул итү бүлмәсенә олы яшьтәге табиб чыкты. Аны күргәч, Байрас үзенең сикереп торуын сизми дә калды. Булат та торып басты. Алар ялварулы карашларын өмет белән табибка текәделәр. Табиб Байраска карап тыныч тавыш белән: "Улыгыз бар. Шундый кечкенә хатын өчен бала бик зур, баһадир. Хатыныгызның хәле бик авыр. Операция ясарга туры килде. Операция вакытында йөрәге туктап куркытты. Мин аны икенче тапкыр коткарам бит. Ник шул хәтле интектерәсез? Ул искиткеч хатын. Ул тереләчәкме? Без кулыбыздан килгәнне эшләдек. Тагын 2 көн көтәргә кирәк. Кризистан чыгалса тереләчәк. 1 елда 2 тапкыр үлемне җиңү синең кебек таза ирләргә дә кыен. Ул сабый гына, ә инде йөрәге яраланып беткән. Көтәргә кирәк. Кайтыгыз. Иртәгәгә кадәр йоклаячак. Сау булыгыз. Тагын бер нәрсә. Бәлки ул башка бала таба алмас. Таләп итмәгез." Булат белән Байрас бер-берсенә карашып куйдылар. Сөмбел бик авырлык белән терелде. Атна ахырында аның янына һич көтмәгәндә ак халат киеп Римма белән Байрас килеп керде. Байрас әкрен генә аның янына килеп утырды. Сөмбелнең күзендә яшь тамчылары ялтырады. Аннан елмаеп җибәрде. "Әлдә син бар дөньяда" дип әйтәсе иде. Тамагына төер утырды. "Елама инде. Алайса мин дә елыйм", диде Байрас иелеп. "Мин малайны карап чыктым. Ул сиңа охшаган. Шундый матур. Әниләр сиңа сәлам әйтергә куштылар. Әти бишек әзерли. Синең яныңа абый ничек керергә белми йөри. Хәленнән килсә, чебен булып тәрәзәдән очып керер иде. Ә мин барыбер беренче булып күрдем", дип елмайды. Аның кебек матур елмаючы дөньяда бүтән юктыр. "Байрас, рәхмәт сиңа. Улым өчен дә, үзем өчен дә. Сине Ходай уллар, кызлар белән сөендерсен. Син бик яхшы әти булырсың", дип Сөмбел әкрен генә аның кулын кысты. Байрас ул кулдан күзен алмады. Бу минутта аңа шундый рәхәт иде. Булат та Римма белән сөйләшеп Сөмбел янына керде. Ул килгәндә кичке имезү вакыты иде. "Тукта, керми тор. Хатыннар бала имезәләр. Әнә синеке. Шуннан гына карап тор. Соңрак керерсең. Байрас күптән килеп күреп китте. Ә син яңа гына киләсең. Белмим, кайсыгыз күбрәк яратадыр Сөмбелне", дип елмаеп, Римма китеп барды. Булат ишек тәрәзәсе аша күзәтә башлады. Сөмбел елмая-елмая баланың башыннан сыйпый. Иснәп тә ала. Күзләре белән иркәли. Әбәби имә дә имә. Булатның да баланы иснәп үбеп карыйсы килде. Сөмбелне аның бу халәттә беренче тапкыр күрүе. Күбрәк белгән саен Сөмбелнең әллә нинди сыйфатлары ачыла бара. Ул элек уйлаганча буш та, җилбәзәк тә, җилкуар да түгел. Әнә бит ничек карый балага. Күзләрендә күпме наз, иркәләү чагыла. Әле күптән түгел генә үзе дә бала кебек аның куенында иркәләнә иде. Ә хәзер нинди җитди. Булатның аның янына керәсе, улын кулына алып сөясе килде. Йөрәге дөп-дөп типте. Үзе сизмәстән елмаеп куйды. "Бәбиегезне кереп күрегез, хәзер алып китәм", диде ак халатлы шәфкать туташы. Палата ишеген ачып, "Кайсыгызның ире тилмереп тора, керсенме?" дип сорады. Палатада ятучылар бөтенесе ишеккә карады. Ләкин Сөмбел генә үз уйларына чумып утыра бирде. Ул шәфкать туташының соравын ишетмәде дә.
Янына Булат кереп утыргач, сискәнеп куйды. Тизрәк күкрәген каплады. Ни әйтергә дә белми аптырады. Исәнме, Сөмбел? Хәлең ничек? Ярыйсы, күрәсең, исән калдык. Кая, мин дә карыйм әле. Кемгә охшаган? Миңа, диде Сөмбел. Тик баланы күрсәтергә ашыкмады. Бала һаман имә иде. Балаларны алырга кергән шәфкать туташы алар янына иң соңгы булып килде. Туйдыгызмы? Безнең Баһадир тәмләп, озаклап ашарга ярата шул. Әтисе күрдем әле. Малайыгыз бик шибәр булыр. Хәзердән үк үз бәясен белә. Бүтәннәр кебек тик торганда елап ятмый, бик тыныч. Әтисенә охшаса, бөтен кыз аныкы булачак дип, шәфкать туташы баланы алып чыгып китте. Сөмбел белән Булат та әкрен генә коридорга чыктылар. Син авылдан минем әйберләремне алып килерсең инде. Бер әйбер дә калмасын, диде Сөмбел. Ничек бөтен әйберләрне? Бала киемнәрен генә түгелмени? Бала тапкач ул йортка кайтмыйм дип, мин сиңа сүз бирдем. Сиңа бар юллар ачык. Әнкәй белән әткәй миңа рәнҗемәсен. Барысы өчен аларга рәхмәт. Әйберләремне Байрас Верочкага илтеп куйсын. Мине ул каршы алыр. Сөмбел, ни сөйлисең син? Булай ярамый бит. Әти мине өйгә кертмәячәк. Син баланың да, минем дә сиңа кирәкмәвемне аңлатырсың. Ир кеше бит, аңлар. Бала, мин бит аны тотып та карамадым. Баламы? Бала минеке. Яраткан кешеңнән үз балаларың булыр. Бу баланы күрмәвең хәерлерәк. Син аны барыбер мин яраткан кадәр ярата алмаячаксың. Ул сиңа һәр вакыт әлеге бәхетсез көннәреңне хәтерләтеп торачак. Шуңа күрә башка килмә. Икебезгә дә шулай җиңелрәк булыр. Туктале, Сөмбел, яхшылап сөйләшик. Булат кирәкле сүзләрне онытты. Сөмбел үзенең салкын, коры сөйләшүе белән пычаксыз кисә. Ичмасам еласын, битәрләсен иде. Булат нишләргә белми аны кочаклап алды. Ябык кечкенә Сөмбел аның кочагына кереп чумды. Ул югалып калды. Ләкин бер күз яше дә чыгармады. Булат аның чәчләреннән сыйпап үпте. Ни әйтергә белми, Сөмбел, кичер мине. Ләкин кинәт кисмә әле. Мин сине дә, баланы да күреп торырга телим. Сезне ташламам, ярдәм итәрмен. Сөмбел әкрен генә читкә тартылды. Жәлләмә. Мин бит хәзер әни кеше. Беркемнән курыкмыйм, беркемнән оялмыйм. Син дә миннән бер мескен ташландык, Сөмбел, ясама. Без улым белән кемнеңдер, шулай ук синең дә жәлләвеңә мохтаҗ түгел. Курыкма. Мин югалмам. Мине бүтән ялган сөю белән алдый алмаслар. Элекке бер катлы Сөмбел юк хәзер. Сау бул. Ул артына да борылып карамыйча палатага кереп китте. Бу минутта Булат үзен Сөмбелдән кечкенә итеп хис итте. Хәзер нишләргә? Әтиләренә, Фәридәгә нәрсә дияргә? Ул аны әти-әнисе белән таныштырыр өчен Сабантуйга чакырган иде. Сөмбел кайтмаса, әтисе Булатны мәңге кичермәячәк. Җомга җитте. Бу юлы Булат авылга үзе генә кайтты. Байрас никтер күренмәде. Соңгы атнада өйдә кемдер җитми кебек тоелды. Өйдәгеләрнең сөйләшүе дә гел Сөмбелгә барып тоташа. Кайтуына әтисе 2 бишек килеп куйган. Берсе өйдә, икенчесе бакчада карт алмагач ботагына эленгән. Буларны күргәч, Булат бөтенләй югалып калды. Бишекне селкетеп карады. Сөмбел кулындагы баланы күз алдына китерде. Ул баланы кулына алып карыйсы килде. Нәрсә, улым? Син дә көтәсеңме, диде әнисе улының бишек янында уйланып торуын күреп. Яннарына кердеңме? Кайчан чыгаралар? Әни, Сөмбел монда башка кайтмыйм, диде. Булат үз тавышын үзе танымады.
Ниндидер югалып, аптырап калган кеше тавышы иде бу. Аның сүзләрен әтисе дә ишетеп алган. Ничек кайтмый? Кая бара? Белмим. Мондагы барлык әйберен алып килергә кушты. Үзен күрдеңме соң, диде әнисе аптырап. Аны да, баланы да күрдем. Бала бик тыныч, юкка елап ятмый, ди шәфкать туташы. Ник монда кайтмый? Беләсең бит инде, әти, теге вакытта миңа бала кирәкми дигән идем. Сөмбел, бала тугач та китәрмен, теләгән кешеңә өйләнерсең, диде. Менә хәзер ул китә. Юк, улым, син теләсәң нәрсә эшлә. Ләкин мин беренче оныгымны күрми, кулыма алмый, үлемнән калган ул яшь хатынны аякка бастырмыйча, бер кая да җибәрергә җыенмыйм. Үзем барып алып кайтам, дип сөйләнә-сөйләнә, Шәүкәт абый чыгып та китте. Булат бакчага чыкты. Аңа бик авыр иде. Алмагачлар шау чәчәктә. Сөмбел утырткан бер ләлә дә чәчәк аткан. Бу чәчәкләрне Сөмбел елда чәчәк атып үземне оныттырмыйм. Һәр вакыт үз гаебеңне туеп яшә дигән максат белән утырткандыр. Төнлә Байрас кайтты. Ул бик быйык күренә иде. Икенче көнне иртән әтисе чәй янында сүз башлады. Әниегез белән булай киңәшләштек. Без авылда төшеп калганнардан түгел, Аллага шөкер, 3 ират эшләп торабыз. Җыйган акчабыз да бар. Машина алыйк. Оныгымны үзебезнең өр-яңа машинабызга утыртып алып кайтасым килә. Җитәр инде авыл буйлап кешегә ялынып йөрергә. Хәзер әйтегез, кая барып, нинди машина алабыз? Булат белән Байрас бер-берсенә карашып куйдылар. Алар ни дә булса әйтергә җыенганчы, Альфис үз фикерен әйтеп салды. Әти, Жигули алыйк. Андый машина бик кыйммәттер бит, улым, диде әнисе. Булсын, акча җитәрлек. Байрас улым, син шофер кеше, машинаның кайсы әйбәт икәнен беләсеңдер. Мин сезгә акча бирәм, сез оныгымны каршы алырга капка төбенә машина кайтарып куегыз. Киленне чыгарасы көнне дә белегез. Иртәдән сакларга үзем барып утырам. Оныгымны бер кая җибәрмим. Шәүкәт абый бик коры күренсә дә, балаларны бик ярата. Оныгының чит кеше кулында тәрбияләнүен күз алдына да китерә алмый. Килене бик яшь, баланы кулына да тота белмидер әле. Әтиләренең әмере үтәлде. Капка төбенә ялтырап торган өр-яңа Жигули кайтып утырды. Бер ай дигәндә Сабантуй алдыннан Сөмбелне больницадан чыгарабыз, диделәр. Иртән киемнәрен керттеләр. Аңа беренче катка төшәргә куштылар. Баланы шунда биләп бирәбез, көтәрсез, диделәр. Сөмбел үзен каршыларга Верочка килгәндер дип, әкрен генә атлап аска төште. Яралары төзәлеп бетмәгәнгә башы әйләнә, йөзе аппак, хәле дә юк. Егылмасам ярый инде дип курка-курка каршылау бүлмәсенә килеп керде. Керде дә, бүлмә уртасында басып торган зур гәүдәле Шәүкәт абыйны күреп, аптырап калды. Сөмбел аңа куркып карады. Үзе итәгечләрен бетерде. Нишләптер Верочка күренмәде. Шәүкәт абый аппак йөзле, ябык гәүдәле киленен күргәч, жәлләп куйды. Киләле, кызым. Менә монда утырып торыйк дип, Сөмбелне кочаклап, үзе янындагы урындыкка утыртты. Сөмбел булай буласын көтмәгән иде. Каушаудан телсез калды. Ни әйтергә белмәде. Эндәшми генә башын аска иде. Кайнатасыннан уялып, итәген тарткалады. Син, кызым, начар уйлама. Сиңа хәзер ныклап терелергә кирәк. Баланы да карарга кирәк. Син бит безнең үз кызыбыз кебек. Ничек син безгә әйтмичә китәргә булдың? Кайгырып саргайсыннар дидеңме? Без, кызым, өйгә кайтыйк. Кайткач барысын да сөйләшербез. Сөмбел юк дигәнен аңлатып баш чайкады. Үзенең күз яшьләре тамды. Юк, әткәй. Ул мине яратмый. Кайтмыйм дип пышылдады. Син аңа түгел, безгә кайтасың.
Шул вакыт ишектән бала күтәргән ак халатлы шәфкать туташы чыкты. Арслановны кем каршы ала? Мин, дип сикереп торды Шәүкәт абый. Каяле, иң беренче булып аныгымны үзем кулга алыйм. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ай-ай, аныгым үзем ахшаган икән. Әйдә, улым, өйгә кайтыйк. Менә кызым, аныгымны караган өчен сезгә кичкенә генә күчтәнәч дип, шәфкать туташына торт белән шәраб бирде. Шәүкәт абый бер кулына бала күтәреп, икенче кулы белән киленен җитәкләп ишек алдына чыкты. Анда аларны Булат, Байрас һәм Альфис көтеп тора иде. Иң беренче булып Альфис апасын кочаклап алды. Апа, без сине каршылар өчен машина сатып алдык. Әйдә тизрәк өйгә кайтыйк. Әни сине көтә. Сөмбел аны кочаклады да тыела алмыйча елап җибәрде. Байрас кайтканда алгы көзгедән Сөмбелгә күз төшергәләп алды. Шәүкәт абый исә аныгына карап сөйләнүендә булды. Шелтәрне ачып елмайды, аныгына сыкланып туя алмады. Иелеп иснәп тә алгалады. Кайткач улымны мунча керттербез. Кызым, нинди исем кушабыз? Кем дип дәшик бу матур егеткә? Әткәй, исемне Байрас куйсын. Безне коткаручы ул бит, диде Сөмбел Булатка карамыйча гына. Байрас белән Сөмбелнең күз карашлары көзгедә очрашты. Бу карашны Сөмбелнең беренче генә күрүе түгел. Шулай да аның мәгънәсен аңлап бетерә алмый әле. Ул озак елаудан шешенеп беткән күзләрен аска иде. Җилкәсенә җиткән чәчләре аның битен каплады. Байрасның йөзе бик җитди. Минем улым булса, Азамат кушар идем. Азамат Байрасович. Мотор яңгырый, килешеп тора дип уйлады. Чак кына кычкырып әйтмәде. Бу мактаулы эшне әти мин сиңа тапшырам. Әйдә, үзең куш исемне оныгыңа. Тик революцияга кадәрге булмасын. Шулай да, улым, син нинди исем кушар идең? Азамат. Нигә? Бик матур исем. Азамат булсын. Булат, ник дәшмисең? Ошыймы улыңның исеме? Ошый, әти, ошый, дип елмайды Булат. Алайса, Азамат Булатович булды улыбыз. Менә күр, улым, бу синең туган авылың Ахун булыр. Күр, урамнары нинди киң, мәчетен, манарасын кара. Хәтта персональный айы да бар Ахун авылының. Тирә-якта берәү генә ул, бер авылда да юк мондый байлык. Бу, улым, Кызыл партизан колхозының горурлыгы. Капка төбенә кайтып туктагач, машина кычкыртып алды. Идән йөгерә-йөгерә бәйрәмчә киенгән Гөлфия апа чыкты. Ул иң башта Сөмбел утырган якка килде. Сөмбел әле дә, ник монда кайттым инде? Мин аңа кайтмыйм дип сүз бирдем. Хәзер менә муенына берәүдән икәү итеп астылар. Мине бөтенләй күрә алмаслык дәрәҗәгә җиткәндер. Больницадан чыкканнан бирле күтәрелеп тә карамады дип, үз уйларына чумып утыра бирде. Аның машинадан төшәрлек хәле дә, теләге дә юк. Башын аска иеп, битенә төшкән чәчләре артына яшеренмәкче булды. Булат чыгып ишекне ачты. Сөмбел, әйдә төш, керәбез. Исәнме, кызым, исән сау котылып кайтуың белән. Әйдә керик, кызым, дип, Гөлфия апа елый-елый Сөмбелнең кулыннан җитәкләп өйгә алып керде. Сөйләшербез, аңлашырбыз. Әле бит, балам, тормышың башлана гына. Сиңа терелергә, аякка басарга кирәк. Баланы үзем карармын. Сиңа хәзер ял итәргә, ныгытып ашарга кирәк. Буза өлгергән, кымыз алып кайт яңадан. Кымыз алып кайтты атагыз. Сарык суйдык. Аша, эш, аякка бас. Кая, оныгымны да күрим. Бирегез әле үземә. Сөмбел атна 10 көн диярлек үз пишмагыннан чыкмады. Гөлфия апа килене янында йөгереп кенә йөрде. Ахун йолалары буенча килененә көндә сарымай белән әче корт шулпасы эчерде. Эш, килен, эш. Баладан соң эшне әйбәт җыя. Менә бузада эш.
Ул тынычландырып йоклата, ашказанын яхшы эшләтә, балага бия сөте дә эчерештерербез. Мин малайларның барысына да эчердем. Күрәсең, Аллага шөкер, нинди тазалар. Кымызга кытлык юк. Безнең Ахун үзенең яхшы кымызы белән данлыклы. Ахун ял йортына әллә кайлардан дәваланырга киләләр. Атаң хәзер бияләр көтә. Син күрсәң, тауларда кара болыт булып йылкы көтүе йөри. Колхозның байлыгы да, горурлыгы да. Шулай итеп, Сөмбел тагын шушы йортта калды. Күпкәме, азгамы, әлегә үзе дә белми. Сөмбел яраткан карт алмагач янына чыкты. Агач инде чәчәкләрен кыйган. Аның янына Байрас килеп утырды. Алар бер-берсенә карамаска тырыштылар. Сөмбелнең газаплануларын күреп, Байрасның йөрәге әрнеде. Хәленнән килсә, барлык авырлыкларны үзе күтәрер иде. Сөмбел, ник син булай üzгәләнәсең? Миңа булса да ишеңне бушат. Сиңа бездә яшәү шул кадәр авырмы? Нәрсә борчый сине? Нәрсәдән куркасың? Сөмбел, күзләремә карап әйт әле. Нәрсә телисең син бездән? Аңлат. Без бөтенебез гаепле кеше кебек йөрибез. Өй өстендә кара болыт асылынып торган кебек. Әти белән әнинең ни гаебе бар? Алар сиңа яхшылык кына телиләр. Ул әкрен генә Сөмбелнең кулын кысты. Мин үзем беләсең, һәр вакыт ярдәмгә килермен. Әйт кенә, ишеңә җыйма. Син бит хәзер әни кеше. Сиңа көчле булырга, аякта нык торырга кирәк. Кайчан терелеп аякка басасың, теләсәң. Ул сүзен әйтеп бетерә алмыйча туктап калды. Аннары авыр сулап, шул вакытта китәрсең диде дә, башын читкә борды. Хәзер мине барыгыз да жәллисез. Бала үсеп, әзрәк кулга тотарлык булгач, мин сезне жәлләрмен. Моның чиге кайда, Байрас? Сине күрә алмаган кеше белән бер түбә астында ничек яшәргә кирәк? Мин абыеңа китәрмен, юлыңа киртә булмам дип сүз бирдем. Әткәй белән әнкәйне мин бик яратам. Алар каршында уят миңа. Алар бала булгач барысы да үзгәрер дип уйлаганнардыр. Ләкин безне бала бәйли алмый. Баланы күрмәсәгез җиңелрәк булыр иде. Иртәме, соңмы, миңа барыбер китәргә туры киләчәк. Байрас, ичмасам син аңларга тырыш мине. Сөмбел, син дә аңла. Минем сине бер каяда җибәрәсем килми. Минем хакка, әниләр хакына зинһар ашыкма дип, Байрас аның кулын кысты. Матур зәңгәр күзләрдә яшь ялтырады. Ул күзләрдә әллә нинди шаткылар уйнады. Тагын нидер әйтергә теләгән иде. Күз яшьләрен күрсәтүдән уялып сикереп торды да, бакчадан чыгып китте. Бәлки Байрас хаклыдыр. Әткәй белән әнкәйнең ни гаебе бар? Алар Сөмбелне үз балалары кебек якын күрәләр. Терелергә кирәк. Бала әзрәк үссен, аннары күз күрер. Больницадан кайтканына 1 ай булды. Гөлфия апа бар эшен ташлап аларны карый. Ул елап йөри. Тиздән печән дә башланачак. Үземне кулга алырга кирәк. Ашка таш белән атмыйлар. Яшәргә кирәк. Җитәр сырхау бузау кебек йөрергә дигән уйлар белән Сөмбел үз-үзенә ышанып торып басты. Чәй эчәргә чакырырга дип кергән Альфисны кочаклап үпте, елмайды. Ул кинәт йокысыннан уянган кешегә охшап калды. Җиң сызганып дөнья көтәргә, өйдә булышырга тотынды. Ләкин Булат белән бер бүлмәдә ялгыз калмаска, аның белән очрашмаска тырышты. Азамат күзгә күренеп үсте. Елмаеп алдаштыра башлады. Өйдәгеләр аны кулларыннан да төшермәделәр. Сөмбел ашарга пешерде, үй җыештырды. Гөлфия апа келененең үзгәрүенә сөенеп туймады. Җиләк вакыты да җитте. Шәүкәт абзый көндә әзләп кәләпүшенә җиләк җыеп кайта.
Сөмбел дә кызыгып, әни, мин дә Альфис белән җиләккә барыйм әле дигәч, Гөлфия апа, тик озак йөрмәгез, бала имезәсең бар бит дип каршы килмәде. Алар башта бер ни тапмый озак йөрделәр. Йөри торгач, бер чокырга җиләклекнең уртасына килеп чыктылар. Икесенең дә сөенече эшләренә сыймады. Дөньяларын онытып җиләк җыйдылар. Алар җиләкләрен тутырып шатлана-шатлана кайтырга чыкканда, көн кичкә авышкан иде. Булай да авыр җиләк тора бара тагын да авырайды. Шәүкәт абый аларны күреп, "Эй балалар, кем яшь бала калдырып шулай озак йөри инде" дип ачуланмакчы иде. Килене кулындагы тулы җиләкне күргәч, "Килен, нишләвең бу? Сиңа авыр күтәрергә ярамый. Кайдан җыеп бетердегез мондый ире җиләкләрне" дип елмайды. "Авыз итеп кара әле, әткәй, шундый тәмле." "Иртәгә җиләк бөккәне пешерербез, әйме апа?" диде Альфис. "Пешерербез, солтаным. Ә мин иң ире җиләкне Азаматка каптырам." Әнкәй ачуланамы? Бала йыладым икән. "Әткәй, иртәгә безне бала белән җиләклеккә китерә алмассыңмы? Без җиләк җыйганда Азамат коляскасында ятар иде", диде Сөмбел шатлыклы тавыш белән. Шәүкәт килененә карап сокланды. Сөмбел рәтләнә башлады. Тәненә әзрәк ит тә кунды. Бит очлары да алсуланды. "Кымыз эчерергә кирәк. Иртәгә кымызханәгә барып кайтырмын" дип күңеленә салып куйды. "Әйе, килен, Ахунның тирә-як болыннары җиләк җимешкә бай. Җиләккә Очлытау, Акбиек тауларына барырга кирәк. Ә менә Чия майор яланнарында мул була. Кызыл көртмәле белән кара көртмәле Акчалы тавында. Я Урыс урманында шәп уңа. Алла бир салып барырмын. Көзен гөмбә дә җыярбыз." Алар кайтып кергәндә, Булат ишек алдында бала күтәреп йөри иде. Ул, бала йылатып, бу вакытка кадәр кайда йөрисең дип ачуланып, Сөмбелгә карады. Ярар, бала йылый-йылый үсә ул" дип, кайнатасы киленен яклап каршы төште. "Хәзер тәмләп ашар, әнә, Альфис җиләк ашатам" ди. Сөмбел кулларын юып килде дә, күтәрелеп карамыйча гына Булат кулыннан баланы алды. "Улым, йыладыңмы? Ашыйсың килдеме?" "Иде апа, теге зур җиләкне каптырыйк." "Кит, теләсә нәрсә ашатма. Кичкенә бит әле ул" дип, Булат Альфисны ачуланды. Бала әнисенең тавышын таныпмы, тагын елый башлады. Сыер савып чыккан Гөлфия апа, "И балам, ник озакладыгыз? Син киткәч бик каты йылады. Тамагы да ачкандыр. Тизрәк имез инде", диде. Сөмбел кеше күзеннән ераграк булыйм дип, бала имезергә бакчага кереп утырды. Бала имине эләктереп алды да, кымсызланып суыра да башлады. Бу дөньяда кемгәдер кирәк булуыңны аңлау күңелгә рәхәтлек бирә. Менә бит ул чын тормыш. "Ачка үлә язганмы?" диде Булат. Үз уйларына батып утырганга, Сөмбел аның янына килеп басуын сизми дә калган. "Кит, карап торма", диде ул күкрәген кулы белән капларга тырышып. "Сөмбел, ник син миннән качасың? Минем дә аның ашаганын, имгәнен күрәсем килә бит. Ә син мине күрүгә качарга гына торасың." Ашап туймаган бала имине эзләп кычкырып елап җибәрде. "Сөмбел, ашат! Туймады бит, ник яшердең инде?" "Син киткәч ашатырмын" дип җавап бирде Сөмбел коры гына. Сөмбел киреләнгән, аны кире каккан саен, Булат үзе дә сизмәстән аңа ныграк тартылды. Улын сагынып атна саен кайтты. 2 ай буе Фәридә белән күрешкәне юк. Бары хат аша гына хәбәрләшәләр. Соңгы вакытта еш кына Байрасның күз карашы Сөмбелгә төбәлгәнен сизде. Әнисенең әллә теге вакытта әйткән сүзләре хак булды микән? Булмас. Аңа кызлар беткәнме дип үзен тынычландырырга тырышты. Бер көн нәтисе. Атының мунчага китте. Йөрмә монда мүклек сыер кебек. Атының янына бар. Әзрәк ир була бел дип ачуланды. Кертми ул дип куйды Булат атасыннан уялып. Ә син икенче юлы биген алып ат. Улым, бигрәк пешмәгәнсең. Байрас булса, бүрәнәсен сүтеп кереп утырган булыр иде.
Икенче атнада Булат чынлап та кайту белән мунчаның биген алып атты. Сөмбел гадәттә мунчага иң соңыннан өйдәге эшләр беткәч кенә керә. Булат ул кичне түземсезлек белән көтте. Киткәнен күрми калмыйм дип, мунча ишеген күзәтте. Ул Сөмбелнең җиңел генә янына кертмәсен яхшы аңлый, ни әйтәсен дә белә. Ләкин ниндидер көч акылын томалады. Күңеле Сөмбелгә тартылды. Ни булса шул булыр дип, Сөмбел китеп бераз вакыт узгач, кара кеше сыман як-ягына карана мунчага кирип китте. «Ой, кем бар? Монда мин!» дип кычкырды Сөмбел. Үзе арты белән борылып басты. Тәнен ни белән капларга белмичә, күзенә беренче күренгән зур сөлгене эләктереп алды. «Курыкма, бу мин!» «Нишлисең монда? Чыгып кит!» Булат Сөмбелнең сүзләрен ишетмәде. Каршысында басып торучы кечкенә сылу гәүдә, иңнәренә таралган куе кара чәчләр, нечкә бил аның зиһенен томалады. Ул сукыр кеше кебек кулларын алга сузды. Сөмбелнең иңенә кагылуга кинәт сискәнеп куйды. Аның хатынын анадан тума килеш беренче тапкыр күрүе. Үзенә көчләп хатын итеп тагылган Сөмбел ут яктысында шундый гүзәл иде. Ул аны акрын гына күкрәгенә кысты. Үзен үзе белештермичә шашып үбә башлады. Сөмбелне крен генә үзенә таба борды. Ул сөлгесен кысып тоткан, күзләрен йомган килеш: «Булат, кирәкми, калдыр мине!» дип пышылдады. Ләкин үзе кумады, этмәде. «Сөмбел, без бит никахлы. Сөмбел, ничек сагынганмын мин сине. Зинһар кума, китә алмыйм!» дип пышылдады Булат. Ул инде үз-үзенә хуҗа түгел иде. Онытылып, Сөмбелнең һәрбер ноктасын кайнар иреннәре белән шашып үбә башлады. Сөмбел үзендә аңа каршы торырлык көч тапмады. Бары дер-дер калтырады. Тәненең Булат кагылган һәр җире әйтеп бетергесез рәхәтлек уята. Күңелне өтеп ала иде. Аның зур куллары астында яшь хатынның тәне камырга әйләнде. Булат аның йомшак күкрәкләрен, әллә кай җирләрен иркәли сыйпый идәнгә тезләнде. Сөмбел кысып тоткан сөлгене дә тартып төшерде. Сөмбел ах итте. Куллары белән кайсы җирен капларга белмичә калды. Булат бер мәл күзен ачып, аның гәүдәсенә, күкрәкләренә сокланып карап торды. Күзләре әкренләп өстән аска төште. Шул чак кендектән аска чаклы сузылган кызыл шәмәхә яра аны сискәндереп, айнытып җибәргәндәй булды. Яраны әкрен генә бармаклары белән сыйпады да, аягына турып басты. «Кичер мине, Сөмбел!» дип, аның күзләренә карады. «Курыкма, мин сиңа кагылмыйм!» дип, иреннәре белән шәмәхә ярага йомшак кына тиеп алды да, исерек кеше кебек чайкала мунчадан чыгып китте. Ишек ничек ачылса, шулай тавышсыз гына ябылды. Сөмбел баскан урыныннан да кузгала алмады. Кайнар күз яшьләре күкрәкләренә тамды. Аның җанын әллә ялу, әллә гәрләнү биләп алды. Ул аны элеккечә иркәли, үбә, башын югалта. Ләкин яратам дими. Ничек аңларга соң моны? Мәңге онытмасын, газапланып яшәсен димикән. Сөмбел мунчада ялгызы бик озак елады. Берсе мунчада, икенчесе бакчада. Булат мунчадан чыккач, карт алмагач төбенә килеп утырды. Аның бу мизгелдә аю булып үкрәсе, бүре булып улыйсы килде. Йөрәге күкрәгенә сыймады. «Нишләдем мин?» дип үзен ачуланды. Әллә язмышка буйсынып, Сөмбел барысында оныт, әйдә ир белән хатын булып бергә яшик дияргәме? Юк, Сөмбел бер кайчан онытмаячак та, кичермәячәк тә. Аның яралары зур, тирән, Булат салган яралар. Кирегә юл юктыр шул. Аның хыялы, мәхәббәте, су сөлеге кебек сылу Фәридәсе кемнәргә калыр? Фәридәне кемнеңдер хатыны итеп күз алдына китерүдә коточкыч тоелды.
Юк, ул Фәридәсен беркемгә бирмәячәк. Ул күпме төннәр озын буйлы сылуы белән култыклашып, башкаларны көнләштереп, урамда йөрүләр турында хыялланды. Аның шибәр хатынына күпме күзләр көнләшеп караячак. Фәридәнең бер карашы җитә. Ул аның кулына әйләнә дә куя. Сөмбел белән, улы белән нишләргә соң? Сөмбелгә бераз гына якынлашса да, үз-үзенә хуҗа булудан туктый. Башы белән упкынга чума. Менә хәзер дә тынычлана алмый утыра. Елыйсы килә. Мескен карт алмагач. Ничә ай инде аның калын ботаклары астында 2 яшь йөрәк кайнар күз яшьләре түгә. Әгәр теле булса, Булатка киңәш биреп, бәхетеңне ерактан эзләмә, бәхетең яныңда, өеңә кер дә, хатының белән балаңны кочаклап ят. Беренче хатын Худайдан, икенчесе дияр иде. Юк шул аның теле. Сөмбел бүлмәсендә ут янды. Ачык тәрәзәдән бала илаган тавыш ишетелде. Булат өйгә кермәде. Тәрәзә янына килеп, читтән генә Сөмбелнең көйли-көйли бала имезгәнен күзәтте. Пешән өсте җитте. Бөтен кеше пешәндә, Булат та ял алып кайтты. Сөмбел белән Альфис өйдә калды. Тавык чүпләсә дә бетми торган йорт эше Сөмбелгә иелде. Ул хәленнән килгәнчә эшне җиренә җиткереп эшләргә тырышты. Байрасның ай буе кайтканы юк. Аны кайсыдыр авылга көзгө урып җыюга җибәргәннәр ахыры. Кыяр, помидор, алмалар өлгерә башлады. Сөмбел көне буе бакчада мәш килә. Улы шунда бишегендә ята. Кайнатасының бакчада бишек киләве бик яхшы булды. Музыка астында Сөмбел бакчада ашын да пешерде, керен дә юды. Бакча Сөмбелгә аның өчен генә ясалган оҗмак почмагы кебек тоелды. Ул утырткан чәчәкләр, бигрәк тә койма буендагы дәлияләр эре-эре чәчәк атты. Пешәнчеләргә кичке ашны бакчада әзерли, күңелләрен күрә. Кич белән гөрләшеп чәй ичәләр. Аның бакчасына күршеләре дә кирип чәй ичәргә яраталар. Гөлфия апа килене булуга сөенеп бетә алмады. Пешәннән арып кайтуга аш пешкән, мунча ягылган, сыер савылган, бар да тәртиптә. Кайтып ашап ичәләр, туйган чаныкларын сөяләр дә ятып йоклыйлар. Гөлфия апаның үз гомерендә беренче тапкыр шулай рәхәтләнеп пешән эшләүе иде. Кечкенә генә Сөмбел барысына да ничек өлгерәдер, ашларны да бик тәмле әзерли. Барысы да яхшы кебек. Ләкин шулай да аларны билгесезлек борчыганы сизелә. Булат белән Сөмбел сөйләшмиләр, бергә йокламыйлар. Иртән йокыдан торгач Гөлфия апа өметләнеп Сөмбел янындагы урынга карый. Юк шул. Булат урынында Альфис, Альфис урынында Булат ята. Ник яшьләр үзара уртак тел таба алмыйлар? Әллә ялгыштык микән атасы? Көчләп яраттырып булмый бит. Бәлки Сөмбелне алып кайтасы да калмагандыр дип аптырап сорап куйды бер көнне иреннән Гөлфия апа. Нәрсә? Кире илтеп куярга кушасыңмы? Юк инде, аптыраганнан гына әйтәм. Нәрсә югалтканыңны аңлар өчен югалтып карарга кирәк ди. Шунысыннан куркам. Сөмбел кебек бар яктан килгән хатын ялгыз калмас. Менә әйткән идең диярсең. Киләчәктә бик шибәр хатын булачак ул. Булат кына соңлап аңламагае. Беләсеңме, анасы? Минем бер нәрсәгә шигем бар. Күптән әйтмәкче идем дә, тик сез хатын кызлар икенче төрле аңлавыгыз бар. Әйт инде, сузма. Миңа калса, безнең Байрас Сөмбелгә гашыйк. Мин моны күптән сизеп йөрим инде. Ул кайтса, Сөмбелнең һәр адымын күзәтә. Берәр хәл булса, һәр вакыт аның янында. Сизгән булсаң, Байрас бик үзгәрде. Элекке җилбәзәк түгел инде, җитдиләнеп китте. Менә шуларны уйлыйм да һич очына чыга алмыйм. Кит инде, атасы. Абыйсына көндәш була алмас бит. Ярый, анасы, ашыкмыйк әле. Бер җае чыгар. Әгәр Байрас Сөмбелне алам дисә, мин аптырамам. Каршы да килмәм.
Син дә яхшылап уйла. Минем оныгымны кемнеңдер баласы итеп күрәсем килми. Тыштан тыныч күренсәләр дә, менә шундый борчу өметләр эчендә яши алар. Август урталарында печәнне бетерделәр. Бер көнне Шәүкәт абый кичке аш вакытында: "Иртәгә кибән куябыз. Альфисны да үзебез белән алабыз. Ат белән чүмәлә тарттырыр. Сөмбел бер көн генә солтансыз торып торыр инде", диде. Иртән барысы да печән йөргә киттеләр. Сөмбел бала белән өйдә үзе генә калды. Иртәнге якта кибән куясы урынга чүмәлә тарттырдылар. Гөлфия апа печән йыя башлаганчы әйдәгез ашап алыйк дип кыр табын әзерләде. Альфис атта гына йөрсә дә арыган иде. Әнисенең сүзен ишетүгә табын янына сузылып та ятты. Аның янына Булат килеп утырды. "Арыдыңмы әллә? Шулай ул, әле сиңа эләккәне юк. Безне синең кебек чакта көндә иртә таңнан уятып печәнгә алып баралар иде. Ә син йокың туйганчы җиңгән куенында йоклыйсың." "Йокласасың, мин бит бала карыйм." "Альфис улым, җитәр апаң белән йокларга. Мин сиңа анда йокларга кермә дип ничә әйттем инде. Менә өйләнгәч, үз хатының белән йокларсың. Бераз уят кирәк. 1 ел бит инде. Кияү егете кебек ул бүлмәдән чыкмыйсың да. Абыйың урыны икәнен беләсең бит", диде әтисе. "Апа бит үзе минем янга ятты. Без хәзер Азаматны да уртага салып йоклатабыз." "Улым, син зур бит инде. Менә мин әниең белән ятам. Абыйың да Азаматның әнисе белән ятарга тиеш. Ул бит аның хатыны", дип Шәүкәт абый төпчегенә аңлатырга тырышты. "Ул аның хатыны түгел", диде Альфис киреләнеп. Әнисе улының сүзләреннән аптырап калды. "Ни сөйлисең, улым? Кем әйтте?" "Апа әйтте, бер апага", диде малай борынын тартып. "Нинди апага?" "Апа сөйләргә кушмады." Әтисе дә тәлинкәдән башын күтәреп кырыс тавыш белән: "Альфис, нинди апа?" дип кызыксынды. "Апа әйтергә кушмады." "Апаңа бер ни дә әйтмәбез. Сөйлә." Барысы да ашларын онытып, бу чыбыксыз радиодан тагын ни ишетербез икән дип Альфиска төбәлделәр. Әтисе: "Я", диде басым ясап. "Өченче көн безгә Булат абыйны сорап бер апа керде. Сөмбел апа, ул печәндә", диде. "Теге апа, Булат минем апамның кызына өйләнәм дип йөри икән. Монда килсәм, аны өйләнгән, баласы бар диләр. Әгәр алдап йөрсә, бездән яхшылык көтмәсен", диде. Улының сүзләрен ишеткәч, әтисе торып ук утырды. "Алай, килеп җиттек. Апаң нәрсә диде?" "Юк, сезгә дөрес әйтмәгәннәр, ялгышканнар. Энесе өйләнде. Мин энесенең хатыны булам", диде апа. "Тагын ни булды?" диде әтисе кызарып. "Теге апа китеп барды. Апа бик нык елады. Азамат та кушылып елады. Әти, апа сөйләргә кушмаган иде. Белсә, мине ачуланачак." Булат ашамады. Каядыр агачлар арасына кереп китте. Табын янындагыларның да тамагына азык үтмәде. Эшнең рәте китте, көннең яме бетте. Бер-берсенә карамый эндәшми кибән өйделәр. Алаларның башында бер генә уй: алар кайтканчы Сөмбел бала белән чыгып югалмагае. Тик бу хакта бер-берсенә кычкырып әйтергә курыктылар. Капка төбенә йөк машинасы килеп туктаганда, Сөмбел кичке аш өлгертеп йөри иде. Машина тавышын ишетеп ихата уртасына йөгереп чыкты. "Байрас, ай буе югалып кайда йөрдең?" "Исәнме, Сөмбел?" дип Байрас аңа якын ук килеп басты. Ул кояшта каралган, чәчләре үскән, үзе тузанга батып беткән булса да шундый чибәр, сикемле иде. "Әйдә бакчага, бала бер үзе", дип Сөмбел аның кулыннан тартып бакчага алып керде. "Әйдә сөйлә, кая югалдың? Кил, менә монда утыр. Хәзер аш өлгертәм. Әткәйләр дә кайтып җитәрләр. Алар бүген кибән куялар", дип сөйләнә-сөйләнә, күбәләк кебек очып кына йөрде. "Мин бит сезнең авылда эшлим. Сездә торам. Әниең сиңа күп итеп сәлам әйтергә кушты. Без аның белән печән эшлибез. Төнлә печән алып кайтабыз. Шуңа озак кайта алмадым." Сөмбелнең кулыннан чүмече төшеп китте.
Ул сөенешеннән Байрасның каршына килеп басуын сизми дә калды. Синме? Бездәме? Әнигә булыштыңмы? Байрас җаным, нинди әйбәт кеше син. Сөйлә, авылда ниләр бар? Әни безне сагынамы? Сөйлә инде. Сагына, Сөмбел. Әниеңнең бер үзенә генә бик авыр. Быел бөтен ларын бодай белән тутырдым. Пишәнне дә җитәрлек ташыдык. Әле тагын алып кайтасы бар. Сөмбел аның һәр сөйләгән сүзен йотып барды. Шатлыгы эченә сыймады. Байрас әсәрләнеп аны күзәтте. Аның озак кайтмавының төп сәбәбе Сөмбелне ничек тә онытырга тырышу иде. Ә менә хәзер күрде дә, аны ничек сагынуын аңлады. Эх, бер генә кочаклап үбәсе иде. Ник аннары әтисе диварга терәп атмасын шунда? Бер генә тапкыр. Сөмбелнең шат йөзе, балаларча самими сөенүе аның күңеленә ниндидер татлы рәхәтлек бирә иде. Әйдә, сал майкаңны, юып беләм. Менә монда кояшта җылынган су бар, үзең дә юын. Мунча өлгермәде шул әле, юынып чыккан булыр идең. Син салып торсаң юынам, диде Байрас елмаеп. Салып торам, Байрас, менә монда үләнгә ел. Ул чиләк белән җылы су алып килеп Байрасны юындырды. Чәчләрең шундый үскән, бу эсседә ничек йөрисең дип Сөмбел аның куе чәч арасына бармакларын батырып, су белән чайкады. Кызларга шулай ишый, диде ул көлеп. Син пеләш килеш тә матурсыңдыр инде. Безнең авыл кызларын гына түгел, әбиләрен дә үзеңә гашыйк итеп бетергәнсеңдер. Мин аларны жәллим, син берәү, ә улар күбәү, дип Сөмбел матур итеп шелтерәтеп көлде. Байрасның җилкәсенә зур сөлге китереп япты. Син бит әле Азаматны күрмәдең. Әйдә күрсәтәм. Ул әткәйгә охшап бара. Сезнең якка тарткан. Алар алмагачка әйләнгән бишек янына килеп бастылар. Үз уенчыклары белән уйнап яткан бала әнисен күреп елмаеп җибәрде. Битләре матур итеп чыкырайды. Ул күзгә күренеп үскән, тыпырчынып көлә, ыгы килеп үз янына чакыра. Искиткеч матур бала. Кара әле, улым, кем кайткан? Байрас абыйсы кайткан бит. Син, улым, тыныч кына ятып тор. Мин абыйны ашатыйм да, аннары син ашатырмын, яме, улым? Сөмбел өстәлгә яңа пешеп чыккан токмачлы аш, сөт өсте китереп куйды. Аша, син бит эш кешесе, дип Байрас каршына килеп утырды. Сөмбел, сезнең хәлләр ничек соң? Абый белән борчак пешәме? Юк, Байрас. Без аның белән чит кешеләр. Мин сиңа бер вакыйга сөйлим. Әтиләргә әйтмә, дип, 3нче көн булган хәлне сөйләп бирде. Синең хатының дигәнгә ачуланма инде. Телемә беренче ни килде, шуны әйттем. Мин Булатка каршы килә алмыйм. Өйләнсен. Ул кыз минем шикелле жүләр түгелдер. Акыллы, чибәрдер. Бала дип, бөтенебез бәхетсез була алмыйбыз бит инде. Сөмбел үзенең уйлары белән каядыр еракка китте. Аннары сүзен дәвам итте. Өйләнсен, бәхетле булсын. Ул яхшы кеше. Мине яратмаган өчен генә начар дия алмыйм. Нишлисең бит? Бөтен кеше дә үз тиңен таба алмый. Чын мәхәббәт ул 1000гә бер генә була, диләр. Мин, күрәсең, шул 1000ләр арасына кермәгәнмендер. Байрас Сөмбелдән күзен айыра алмады. Хисләремне әйтергәме дип уйлаган иде, иртәрәктер дип уйларыннан кире кайтты. Байрас, бәлки син безне алып кайтып китәрсең. Әнигә үзем аңлатырмын. Аңлар әле, кешедә була торган хәл. Көз җитә бит. Булат та үзенә урын тапмый. Без монда киртә булып торабыз. Сөмбел, мин сезне хәзер алып китә алмыйм. Йөк машинасында бала куркыр. Соңрак эш биткәч, җиңел машина белән үзем илтеп куярмын. Әзрәк түз инде, дип, аңа моңсу бер караш белән текәлде дә авыр сулап. Эх, Сөмбел, син киткәч, бу бакчада бик күңелсез булыр бит, диде. Курыкма, башкалар аны тагын да ныграк ямләр. Ишеттеңме бу җырны? Чәчкәләрнең нигә кирәге бар?
Үзүп бирер кишең булмаса. Ә син аларны миңа бир, Сөмбел. Миңа алай итеп карама. Байрас, син соңга калдың. Ә мин ашыктым. Минем чәчкәләр сулдылар. Сулган чәчкәләр кемгә кирәк? Ул арада «Апа, без кайттык» дип Альфисның кычкырган тавышы ишетелде. Йөгереп килеп, абыйсын кочаклап алды. «Машинаңны ал, атны кертергә кирәк. Булай узак кайда йөрдең? Абыем Азаматны күрдеңме әле? Матур бит, үскәнме?» дип, абыйсына авыз ачарга да ирек бирмичә, бер артлы сорау яудырды. «Әйдә, машинаңны ал, мин дә утырам сиңа». Эшчеләр кайтты. Димәк, бакча тагын гөрләячәк. Сөмбел ашыгып самаварын яңартты, яшелчәләрне турады, үзе пешергән ипине өстәлгә куйды. Барысы да шау-гөр килеп бакчага кирип тулдылар. Сөмбелнең өйдә икәнен күргәч, җаннарына җылы керде. «Әйдәгез, кулларыгызны юыгыз, аш суына» дип елмайды Сөмбел. «Ничек тордыгыз, кызым? Сиңа да монда эш күп булды инде. Кая әле минем тәтием?» дип Шәүкәт абый бишеккә килде. Әгәр бүген алар кайтуга бу бишек буш булса, бакчада Сөмбел елмайып тормаса, моңа аның йөрәге түзә алган булыр иде микән? Ул шатланып баланы кулына алды. Гөлфия апа да сөенеп оныгы янына килде. Серле итеп иренә карап куйды. Бу караш Худайның рәхмәте китмәгәннәр бит дигәнне аңлата иде. Сөмбелнең беренче тапкыр пешергән ипиен тәмләп, мактый-мактый ашадылар. «Аллага шөкер, пешәнне бетердек. Хәзер әниең өйдә булыр. Ә сезне Альфис белән чиягә алып барырмын. Зәйнулла чишмәсе янындагы чияликкә исең китәрлек», диде Шәүкәт абый Сөмбелгә карап. «Әткәй, Байрас безнең авылда эшлим ди. Мин дә берәр атна авылга кайтып килим әле», диде Сөмбел ялварулы тавыш белән. Өстәл артында тынлык урнашты. Әтиләре серле итеп Булат белән Байраска карап алды. «Тукта, кызым, син башта шәһәргә барып өс башыңны карап кайт. Син бит хәзер әни кеше. Әниең акча бирер, ни теләсәң шуны ал. Аннары матур киенеп кенә авылыңа кайтырсың. Әнә Альфиска да мәктәпкә әйберләр аласы бар. Икәү йөреп кайтыгыз. Азаматның киемнәре дә бәләкәйләнгән. Яңа киемнәр кирәк. Булат, сиңа машинага права алу турында уйларга кирәк. Берәр кая барырга кирәк булса, гел Байрасны көтәбез. Булай булмый, укы. Машина тора, йөртергә кеше юк. Ә син, улым, кайда, ни эшләр бетереп йөрисең?» дип Байраска борылды. Байрас үзенең Сөмбелләр авылында эшләвен, кодагыйларда торуын, аңа печән белән ярдәм итүен кыскача гына сөйләп бирде. Әтисе: «Шулай кирәк, маладис улым. Әллә бер-ике көнгә без дә барып кайтабызмы? Әбиеңә ярдәм итәргә кирәк», дип Булатка борылды. «Барыйк соң, минем 3 көн ялым калды әле. Байрас, син кайчан китәсең?» «Белмим, бүген китсәм дә, иртәнге 3-тә китсәм дә ярый. Мин болай больницага дип киткән идем. Менә кул шешә. Тимер чыбык кергән иде», дип кулын күрсәтте. «Әни берәр нәрсә яба әле, бик нык сызлый. Юньләп йоклаган да юк». «И балам, зурга киткән бит бу. Ник больницага бармадың?» «Анда барсам, монда кайта алмый идем. Сәбәпсез җибәрмиләр. Яңгырлар башланганчы дип куалар. Мондый яраларны карарга Сөмбел оста. Барыбызны да ул караштырып бәйләп тора», дип сүзгә кушылды әтиләре. «Сөмбел, кил әле, кызым. Йөрәгең җитсә кара әле». Сөмбел Байрасның майкасын юып белде дә, кулын сөртә-сөртә алар янына килде. «Ни булды, әткәй?» «Менә кара әле, берәр нәрсә эшләтергә кирәк». «Әбәү, кулсыз каласың бит. Ник булай йөрисең? Нигә күрсәтмәдең?» «Бүген шулай нык шеште, кичә булай ук түгел иде әле». Сөмбел Байрасның кулын әйләндереп карады да: «Әнкәй, аракы бир әле», диде. Өйгә кереп үзенең дарулар тартмасын күтәреп чыкты. Ярты стаканнан артыграк аракы салып Байраска сузды. «Мә, эчтә, башыңны тегеләйгә бор». Сөмбел өстәлгә чиста бәз җәйде. Байрасның кулын аракы белән юды. Кулның шеше беләккә кадәр җиткән. Бармакка кергән тутыккан тимер чыбык үз эшен эшләгән. «Курыкма,
син мине коткардың, мин сине коткарырмын дип елмайды Сөмбел. Байрасның әллә аракыдан, әллә Сөмбелнең шулай бик якын торуыннан башы әйләнде. Өстәл янында утыручылар тын алырга да куркып Байрасның кулына текәлделәр. Шәүкәт абый гына Байрасның Сөмбелгә төбәлгән күз карашын күзәтте. Әйе, ата кешенең тәҗрибәсе җитәрлек. Улының хисләрен тын алышыннан ук аңлады. Сөмбел аның кулына килеп кагылуга, Байрас күзләрен йомып башын аска иде. Юк, бу авыртудан да, куркудан да түгел. Ул әти-әнисе, абыйсы аның хисләрен аңлар дип курыкты. Сәламәт кулы белән үзе утырган урындыкка ныгытып тотынды. Әтисе карашыннан булар берсе дә читтә калмады. Сөмбел Байрас күрмәсен дип яны белән басты да, тулышкан шишне энә белән чукып ачып җибәрде. Җыелган ирен шуны гына көткәндәй агып китте. Байрас күзләрен йомган килеш әкрен генә башын Сөмбелгә терәде. Шундый рәхәт иде аңа бу мизгелдә. Авыртамы? Авыртадыр шул. Әнигә күрсәткән булсаң, булай ук булмаган булыр иде. Ул мондый яраларны бик оста дәвалый дип сөйләнә, Сөмбел каны чыкканчы шишне кысты. Менә хәзер җиңеләеп китәрсең, сызлавы да басылыр. Килен, менә бу даруны як, ул шишне бик суыра. Юк, әнкәй, ни сөйлисең? Шундый чибәр егет ничек инде сосы дару сөртеп йөрсен? Ул бит кызлар янында эшли. Менә бу алоэ гөлен ярып ябабыз да, яхшылап бәйлибез. Бүген төнлә рәхәтләнеп йоклар. Байрас, булды, уян дип көлеп, битләрен учлап тотып башын күтәрде. Булды дим, бар, ят, йокла. Әллә чынлап исереп киттең инде? Әйе, ул исерде. Аның якынлыгы, аның йомшак куллары, аның назлы тавышы Байрасны тәмам исертте. Ул гомере буе шулай аның янында утырырга риза. Эй, улым, диде әтисе сузып, мин барысын да аңладым дигәндәй Байрасның күзләренә карады. Байрас та әтисенең күз карашыннан сискәнеп куйды. Әйтерсең, әтисе аның еракка яшереп саклаган күңел сандыгын ачып карады. Әти белән ул мәгънәле итеп бер-берсенә карашып куйдылар. Шушы таза гәүдәле, озын буйлы, чибәр улы кечкенә Сөмбелнең кулы. Ә Сөмбел авылның беренче егете булган, әзмәүрдәй Байрасның кем өчен җан атып йөрүен башына да китерми. Байрас урыныннан торды да, бер сүз дәшми, бер кемгә күтәрелеп карамыйча, өйгә кереп китте. Иртән ирләр өчәүләшеп, машинага утырып, Сөмбелләр авылына киттеләр. 2 көндә бөтен эшне бетереп кайтып та җиттеләр. Сөмбелнең әнисе аларны күргәч шатланып туя алмады. Кодасы да Сөмбелне мактап бетерә алмады. Рәхмәт, кодагый, акыллы, уңган кыз үстергәнсең. Кулыннан килмәгән эше юк. Әзрәк эшләр җиңеләйсен дә, берәр атнага кунакка китерербез. Кодасы үзе шулай дип торгач, ананың башы күккә тиде. Рәхмәт, кода, бик сагындым үзләрен. Әзрәк торып китсә, бик әйбәт булыр иде дип, кызын көтеп калды. Шәүкәт абзый әйткән сүзендә торды. Барысы бергә төялешеп, Зәйнулла чишмәсенә чиягә киттеләр. Сөмбел КТФ сүзен күп тапкыр ишетсә дә, бу кечкенә авылга беренче тапкыр аяк басуы иде. Зур 3 тау уртасында кечкенә күл, янәшәдә 20ләп өйдән торган авыл. Бер як тау битендә гел йылкы көтүе, күлнең икенче ягындагы тау битендә сыер көтүе, 3нче тауда халык малы, сарык, бозау көтүе. Авылның кап уртасын бүлеп, буеннан буена әрәмәлек сузылган. Шундый кечкенә авылга ничаклы мал, диде Сөмбел исе китеп. Шәүкәт абзый атын күлгә су эчерергә туктатты. Менә хәзер килен карап тор, чаң сугачаклар. Чынлап та тимер чаң кагуга, тау битендәге йылкы көтүе кара болыт булып аска томырылды. Үзләре кардыларга кирип тулды. Күрдеңме инде? 2 сәгать сайын бияләр савымга төшәләр, колыннарын имезергә. Әдәмнән дә акыллы бит алар.
Көтүче дә кирәкми, бөтен көтүне бер нәсел айгыры көтә. Сөмбел хайран калып туплаудан күзен ала алмады. Алар бик күңелле итеп шия җыйдылар. Тау битендә шелтерәп Зәйнулла чишмәсе агып ята. Шул салкын суга мана-мана бик тәмләп ипи яшадылар. Кызу көндә чишмә суы белән ипекәйнең үз тәме, үз рәхәте. Шул суны эчеп битеңне генә юсаң да, бөтен аруың бетеп, җаның сихәтләнеп китә. Килен, матурмы безнең урманнар, диде Шәүкәт абый. Аннан үз сорауына үзе үк җавап бирде. Матур, кара күпме игенлек, күпме мал. Аллага шөкер, байлыкта, муллыкта яшибез. Юкка гына кызыл партизанны миллионер колхоз димиләр. Хәзер кымызханәгә дә керербез, улыма җылы бия сөте алырбыз. Безнең Сания апай кымызны бик шәп пешерә. Кайтышлы җыйнаулашып кымызханә янында туктадылар да, туйганчы кымыз эчтеләр. Аннары тирә-якның матурлыгына тагын бер кат соклана, кайтыр юлга кузгалдылар. Сөмбел белән Альфис шәһәргә барып киенеп кайттылар. Сөмбел үзенә бик матур, озын итәкле, шия төсендәге бер костюм, өйдә кияргә килешле генә күлмәк алды. Альфиска да күлмәк белән чалбар, ботинка алдылар. Чәч тарашханәгә кереп, матур итеп чәчен кистерделәр. Өйгә кайткач, Байра сүзләрен: Сөмбел, кодагы иртәгә кичке якта сезне кунакка чакырды. Анда кичә бик ерактан кунаклар кайтты. Алар янына кунак җыя дип шатландырды. Байра, сәйдә мин сиңа аш бүлеп бирим дип, Сөмбел аш җылтырга бакчага чыгып китте. Нинди кунаклар кайтты? Сөйләле. Син ашыгасыңмы? Кулың төзәләме? Байрас ашавын онытып, елмайып Сөмбелне күзәтте. Аны шулай балаларча сөенүен, сандугач кебек сайравын ярата иде ул. Ничек төзәлмәсен? Син кагылган җирдә гөлләр үсә бит. Әллә тагын бер бармак үстеме дип шаяртты Сөмбел. Шулай да кая карыйм әле дип, аның кулына үрелде. Яра чынлап та төзәлеп килә, тик әз генә ачык җире бар, ялкынсынып та тора. Иртәрәк салгансың бәйләүешеңне. Яраңа пычрак кергән, тагын шешәчәк бит. Хәзер шиш тартып бәйлим дип өйгә кереп китте. Дарулы тартмасын күтәреп чыкты, яраны шиш тартып, яңадан чиста бинт белән бәйләп куйды. Сиңа шәфкать туташына укырга кирәк. Сөмбел, сиңа бу эш бик килешер иде. Укырга керермен дигән идем дә, менә бит ничек килеп чыкты. Хәзер инде бала белән бер кайчан да укый алмаячакмын. Барысы да хыялда гына калды шул. Уку да, ак туй күлмәге дә, ак атка атланган принц егет тә. Булатны күрдем дә, барысын оныттым. Я ярар, булган беткән, уйлыйсым килми. Уйласам, яшисем килми. Сөмбел, юкка кайгырма әле, бер җае чыгар. Мин киттем, иртәгә әниеңнәрдә очрашырбыз. Сөмбел дә очрашырбыз дип елмаеп затып калды. Икенче көнне алар киенеп, ясанып, күчтәнәчләр алып, Сөмбелләр авылына Бәйрәмгулга кунакка киттеләр. Алар килгәндә кунаклар җыелышкан, өй эче шаугыр килеп тора иде. Сания апа аларның килгәнен күреп, йөгерә атлый каршы алырга чыкты. И кызым, и оныгым дип, кайсысын беренче кочакларга белмәде. Өйдәге кунаклар да аларны каршы алырга дип чыктылар. Алар арасында бик чибәр, чәченә ак кырау төшкән, шулай да егетләр кебек төп-төз гәүдәле, мөлаем йөзле, кайнатасы яшьләре тирәсендәге Сөмбелгә таныш түгел бер ир күренде. Ул башын кырын салып, читтән генә яңа килгән кунакларны күзәтә иде. Әнисе, кызым, таныш бул, бу Әнвәр абыең. Без аның белән ике туган булабыз. Бик ерактан кайтты дип Сөмбелне таныштырды. Исәнме, Сөмбел үскәнем? Кайда үскән мондый чибәр кара карлыгач? Исәнмесез, диде Сөмбел уялып кына. Шушында үстем. Син безнең як, Урта Азия кызларына охшагансың. Әйдә, кызым, әбиеңнең абыйсы Ибраһим бабаң да кайткан. Кирип күреш дип, әнисе өйгә алып кирип китте. Барысы җыелышып табын артына утырдылар. Таныштылар. Өстәл яны гөр килеп торды. Бераз кызып алгач, абыйсы сыздырып гармун уйнап җибәрде.
Сөмбел аңа кушылып җырлады. Сагынганда ак болытка кара, ак болытлар булып мин агам. Шыбыр-шыбыр яңгыр ява димә, күз яшьләре булып мин тамам. Сагынганда ак болытка кара, ак болытлар булып мин агам. Шыбыр-шыбыр яңгыр ява димә, күз яшьләре булып мин тамам. Сагынганда ак болытка кара, ак болытлар булып мин агам. Шыбыр-шыбыр яңгыр ява димә, күз яшьләре булып мин тамам. Эштән яңа гына кайтып кергән Байрас, кем шулай матур җырлый икән дип түр якка үрелеп карады. Кара чәчләрен матур итеп өеп куйган, чия төсендәге матур костюмын кигән Сөмбелнең җырлаганын күргәч, таң калды. Сөмбелнең тавышы йөрәккә үтеп керә, күңелләрне айкап чыга иде. Аны кабат-кабат җырлаттылар. Шәүкәт абый белән Гөлфия апа Сөмбелнең җырлавын беренче тапкыр ишетәләр. Менә нинди сандугач яши икән аларның өендә. Ә Сөмбел җырлады да җырлады. Сөмбел бераз җырлагач, ярый җитәр дип аш өенә чыгышлый, Байраска килеп төртелде. Бәй, нишләп торасың? Кер, утыр, аша эч, кунак бул, дип елмайды Сөмбел. Җырлавыңны тыңладым дип, Байрас аның күзләренә карады. Искиткеч. Кунаклар таң алдыннан гына таралыштылар. Шәүкәт абыйлар да кайтырга җыендылар. Килен, синнән, оныгымнан башка өйнең яме булмас. Син бик озакламассың инде. Берәр атнадан мин үзем килеп алырмын. Сөмбелгә монда эш күп, ләкин шулай да әнисе янында иркен сулады. Әнвәр абыйсы белән бик тиз уртак тел таптылар. Кичләрен су буена төшеп утыргаладылар. Яшь айырмалары байтак булуга карамастан, сөйләшер сүзләре дә табылды. Инде атна үтеп бара. Сөмбел әле һаман үз хәлен бер якка да җайлый алмый йөри. Аптырагач, кунак абыйсы белән сөйләшеп карарга уйлады. Китәргә 2 көн калгач, Сөмбел бер үтенечем бар дип, Әнвәр абыйсын су буена чакырды. Баланы алып, су буена төшеп утырдылар. Сөйлә, үскәнем, тыңлыйм. Әнвәр абый, мин бик четерекле хәлдә калдым бит. Сездән башка бер кемгә сөйли алмыйм. Бәлки сез аңларсыз. Миңа сезнең киңәшегез, ярдәмегез кирәк. Дөресен генә әйткәндә, мин бөтенләйгә кайттым. Ләкин әлегә бу хакта берәү дә, әни дә, кайнатамнар да белми. Сөмбел, үскәнем, бик әйбәт яшиләр, бик яхшы гаиләгә туры килде дигән иде бит әниең. Булатның әти-әнисе дә, туганнары да бик яхшы кешеләр. Мин аларны бик хөрмәт итәм. Әнвәр абый, мин сиңа дөресен сөйлим дип, Сөмбел башыннан узганнарны сөйләп бирде. Мин китмичә Булат үзенең яраткан кызына өйләнә алмый. Ә мин аның юлында киртә булырга теләмим. Безне бала да бәйли алмады. Үзара сөйләшмибез, бергә йокламыйбыз. Миңа бик авыр. Мин үземне аның муенына көчләп тагылган таш кебек хис итәм. Аның да миннән тизрәк котыласы киләдер шикелле. Яратмаган кешегә бер түбә астында гына түгел, бер шәһәрдә яшәүдә кысан диләр. Менә шундый хәлләр, абый. Әгәр мөмкин булса, улым белән мине моннан алып кит. Аерылып кайтсам, мине әни аңламаячак. Менә ничек икән? Син балаңның атасыннан башка яши алырсыңмы соң? Үз-үзеңнән качып булмый бит. Әллә кайларга китсәң дә хисләрне калдырып булмый дип, Әнвәр абый Сөмбелне кочаклап алды. Абый, нишләргә соң миңа? Гомер буе шулай яшәргәме? Юк, алай димим. Мин риза. Теләсәң безнең белән китә аласың.
Ләкин качып түгел, барысы белән аңлашып, хушлашып китәргә кирәк. Бала бәләкәй дигән сәбәп белән әткәй җибәрмәс дип куркам. Абый, хатының гаиләң каршы килмәсме? Безне кабул итәрләрме? Без җиңгәң белән икәү генә яшибез. Балаларыбыз булмады. Икебез дә хирург булып эшлибез. Сезне генә карарга мөмкинлегебез бар. Алайса җыен. Әниеңә үзең аңлат. Кирәк урында үзем булышырмын. Кайгырма, Сөмбел үскәнем. Мин сине менә дигән кешегә кияүгә бирермен. Әйдә, үкенсеннәр сине сөймәгәннәр дип елмайды абыйсы. Документларыңны әзерлә. Без җылы якта яшибез. Күп әйбер алырга кирәк түгел. Безгә килгәч кирәк әйберләреңне алырбыз. 2 көннән китәбез. Әзер булып тор. Рәхмәт, абый. Син мине бу газаптан коткарасың. Мин гомергә синең алда бурычлы. Рәхмәт әйтергә ашыкма. Сагынып еламагаң әле. Ничек тә түзәрмен. Эшләрмен. Мин бер эштән дә курыкмыйм. Һөнәрең бармы соң синең? Юк шул, абый. Медицина училищесына керәсе идем. Тормыш булай әйләнгәч, онытырга туры килде. Кайгырма. Без сине укытырбыз. Сөмбелнең күзләре ялтырады. Сөенече эченә сыймады. Бүген кичә нигә барысын аңлатам. Аннары Байрас белән сөйләшермен дип уйлады. Ләкин якты хыяллары тормышка ашмый калды. Кичке якта көтмәгәндә бик борчулы йөз белән кайнатасы килеп керде. Килен, сине алырга килдем. Әниең егылып аягын сындырды. Өйдә кеше юк. Ачуланма инде, кызым. Әниең терелгәч тагын китереп куярмын. Сөмбелнең башына күсәк белән суккандай булды. Әнисе дә, җыен балам, кодагыем харап булган бит. Бар, кызым, тизрәк җыен дип ашыктырды. Сөмбел елардай булып Әнвәр абыйсына карады. Абыйсы аның югалып калганын күреп, әйдә әйберләреңне җыярга булышам дип, Сөмбелне үзе белән икенче бүлмәгә алып керде. Сеңлем, мин сиңа адресымны калдырам. Кайчан киләсеңне әйтеп хат язарсың. Олы кешеләрне авыр чакта ташлап китү килешми. Берәр айдан терелер, китәрсең. Мин сиңа безгә ничек киләсен язып калдырырмын. Сәмәркандка кайткач, хат язармын, акча салырмын. Абый, хатыңны монда язма. Әни белсә җибәрмәячәк. Менә шул адреска язарсың дип, Сөмбел тиз генә Верочканың адресын язып бирде. Менә тагын китә алмады ул. Язмыш аны нишләптер Арслановлар гаиләсеннән чыгарып җибәрергә ашыкмады. Инде 3нче кат язмыш аны яңадан бу гаиләгә кайтарды. Бу юлы Сөмбел еламады, бәргәләнмәде. Ул үзен монда ярдәмгә килгән итеп кенә тойды. Кайнанасын авыру хәлендә ташлап китү намуссызлык булыр иде. Алар бит үзләре Сөмбелне авыр чакта ташламадылар. Шундый уйлар белән Сөмбел тыныч кына үй эшләрен башкарды. Көз дә җитте. Көзнең үз мәшәкатьләре. Бер ай үтсә дә Гөлфия апа әле култык таяклары белән генә йөри. Мондый хәлдә авыл җирендә бер нинди эш эшләп булмый. Булат белән Байрас кайтып бәрәңгене казып алдылар. Аны киптереп базга төшерделәр. Сөмбел белән Альфис көзге чәчәкләрнең суганчаларын киптереп бәрәңге янына урнаштырдылар. Язга буларны кире утыртырсың дип, Сөмбел Альфиска яхшылап аңлатты. Көзге алмаларны Альфис күрмәгәндә кәгазьгә төреп, базга төшереп куйды. Сөмбел киткәч, аңа күчтәнәч булыр. Алма тутырган олы бер тартманы аерым бер пичмакка яшерде. Алма өстенә бик матур күлмәк куйды. Ул аны шәһәргә соңгы баруында Альфиска дип алган иде. Бу җылы күлмәк, солтаным, сине мин киткәч җылытыр. Син безне бик юксынырсың инде дип уйлады. Альфисның яңа ел бәйрәменнән соң туган көне иде. Тартма өстенә котлау кәгазе куйды. Ул һәр көнен бу йорт белән хушлашуга багышлады. Һәр бер әйбер матур, искә алырлык булсын дип тырышты. Кайнанасын олылап хөрмәтләп карады. Өс киемнәрен һәр вакыт алыштырып, юып торды.
мунча кертте. Альфисны дәрес әзерләргә, җаваплылыкка өйрәтте. Менә Азамат мәктәпкә баргач, синең абыең икеле капчыгы дип көләрләр. Ул кайтып миңа булыш әле дисә, белмим диярсеңме? Үзеңә дә оят булыр. Тырышып бишлегә генә укы. Кызлар күп белүче егетләрне яраталар дип үгетләде. Сүзләренең файдасы тими калмады. Альфис мәктәптән кайткач, Азаматка кычкырып китап укыды. Азамат үсте, ул инде утыра башлады. Альфисның күлмәкләрен тарткалый, кычкырып көләргә өйрәнде. Ялга кайткач, Булат Азаматны кулыннан да төшермәде. Бала аны үз итеп, битләрен, борынын тешләп, юешләп бетерде. Сөмбел соңгы вакытта барысы белән уйнап көлеп сөйләште. Булат белән дә берни булмагандай тыныч тотты үзен. Нәрсә булса да сораса, күзенә карап ачыктан ачык җавап бирде. Байрас аны астан гына күзәтте. Сөмбелнең кинәт үзгәрүен ничек аңларга? Ул үз хәле белән ризалашты дияр иде. Абыйсы белән аралары шул килеш калды. Байрас Сөмбелнең нидер уйлап йөрүен сизде. Ләкин аңлап кына бетерә алмады. Шәһәргә барып кайтыйм әле дип, Сөмбел бер көнне үзе генә шәһәргә китте. Верочка өендә ана абыйсыннан хат көтә иде. Сөмбел сөенеченнән Верочканы кочаклап үпте. Верочка аптырап калды. Нинди шатлыгың бар? Кемнән хат килде? Верочка җаным, мин еракка китәм. Сиңа хат язып торырмын. Тик минем адресны бер кемгә бирмәм. Кайдалыгымны берәүгә дә әйтмәм дип сүз бир. Ярар, кояшым, ярар. Ләкин син хат яз. Ялгыз карт әбиеңне онытма. Минем бит бер якын кешем дә юк. Сөмбел базардан улына комбинезон, шалбар, күлмәкләр алды. Шатлыгын иченә йотып, авылга кайтты. Бүген ул өйдәгеләрне тәмле алма бәлеше белән сыйларга уйлады. Авыз эченнән кили-кили аш-су әзерләде, игә тәмле исләр таралды. Өстәл уртасындагы астрларны да читкә алып куймады. Шуның тирә-ягына барысына да зур-зур бәлеш кисәкләре куйды. Табын шундый мул, матур, күңелле һәм барысы да бәхетле кебек иде. Кайнанасы тизрәк терелсен дип, хәленнән килгәннең барысын да эшләде. Кичен дарулар белән аның аякларын уды, җылы суда тотты. Сөмбел бу өйдән ничек тә көзге суыклар башланганчы китәргә ашыкты. Гөлфия апа 2 ай дигәндә ныклап йөреп китте. Сөмбелнең дә бу йортка аяк басуына 1 ел булды. Авыр булса да көннәр, еллар уза икән. Әнкәй, ноябрь бәйрәмнәрендә Азамат белән әни янына кайтып килим әле. Ярар, кызым, бакча эшләре бетте, инде үй эшләрен генә үзем дә карармын. Кунак булып кил. Байрас илтеп куяр дип, кайнанасы каршы килмәде. Бәйрәмгә Байрас кайтты, Булат кайтмады. Сөмбел тагын Фәридәсе янына киткәндер. Соңгы тапкыр күрә дә алмадым үзен дип кәефсезләнсә дә, һич кемгә белгертмәде. Сөмбел барлык әйберләрен алдан җыеп әзерләгән иде. Өйдәгеләргә сиздерми генә, кеше күргәнче дип машинага 1 сумка әйберен чыгарып куйды. Бер ни булмагандай барысы белән хушлашып, күз яшьләрен күрсәтмәскә тырышып, Азамат белән машинага кереп утырды. Бер атнадан да озаграк тормагыз, кызым. Сез өйдә күңелсез. Аныгымның тавышыннан башка өй буш. Ярый, исән-сау барып җитегез. Кодагыйга күп итеп сәлам әйтегез дип, кайнатасы белән кайнанасы кул булгап узатып калды. Сөмбел яшереп кенә күз яшьләрен сөртте. Тамакка утырган төер тын алырга ирек бирмәде. Байрас көзгедән күрмәсен дип, улын алдына бастырып, битен аның артына яшерде. Байрас ашыкмады, җилдермәде. Ул шушы мизгелдән рәхәт табып, Сөмбелне үз хатыны, Азаматны үз баласы итеп күз алдына китереп, елмаеп куйды. Әгәр шулай булса, алар атна сайын тиялешеп, әбисенә кунакка барырлар иде. Аңа шушы кечкенә Сөмбел кирәк. Аның назлы карашы, шилтертеп көлүе, суырып үбәр өчен яратылган матур иреннәре кирәк. Ул шуларның барысын атна буе сагынып яши.
атна ахырында сөенә-сөенә авылына кайта. Шундый матур башкайыңны нинди уйлар басты, Сөмбел, дип елмайды Байрас. Ул баш кайчанда булса бер уйлар өчен бирелгән бит инде, диде Сөмбел елмаеп. Син бүген бик матур күлмәк кигәнсең. Үзең дә бик шибәр. Син барысыннан да шибәр. Карале. Син киткәч безнең авыл кызлары ничек яшәрләр инде, мескенкәйләр, дип көлде. Алай мине бик шибәргә санагач, нишләп син гашыйк түгел миңа, диде Байрас сак кына. Алла сакласын, Байрас. Мин бер яны бүлгәннән калдым. Икенчесен күтәрә алмам. Минем башка бер кайчанда гашыйк буласым килми. Ул жан әрнүләремне һич оныта алмам. Мин моны дошманыма да теләмим. Мин менә бу бәләкәй егетне генә яратырмын. Аны бер кем белән бүлешәсем юк. Ул минеке генә. Ә мин аныкы. Ярасына кагылмыйм, тагын бераз көтим. Хәзер сүз башласам куркытырмын гына. Бу юлы абый белән ачыктан-ачык сөйләшергә кирәк, дип уйлады Байрас. Аларны күреп Сөмбелнең әнисе сөенеп туя алмады. Кияү нишләп килмәде дип, булай да яралы йөрәккә тоз салды. Байрас кич соңлап кына кайтырга җыенды. Сөмбел аны зата чыкты. Кайчан килеп алыйм, Сөмбел? Кирәкми, килмә. Вакыты җиткәч мин үзем кайтырмын. Барысы өчен рәхмәт. Әле дә син бар безне кайгыртырга, дип, Сөмбел моңсу гына елмайды. Байрас машинасына кереп утыргач кире ишеген ачты. Сөмбел аны күреп: "Нәрсә булды, Байрас?" дип сорады. "Сиңа бер сүз әйтәсем килгән иде", диде егет матур күзләре белән тутырып карап. Булат турында берәр нәрсә әйтергә телидер дип, Сөмбел куркып калды. "Кирәкми, әйтмә. Мин бер нәрсә дә белергә теләмим." Ул Байрасның күзләренә карап, эчтән генә саубуллашты. Иелеп, ирене белән әкрен генә аның битенә кагылды. "Сау бул, Байрас. Исән сау кайтып җит", дип пышылдады да ишекне япты. Аннары үзе артына да борылып карамыйча кереп китте. Байрас байтак вакыт кузгалып китә алмыйча утырды. Сөмбел ирене белән кагылган битен сыйпады. Аның йөзен күз алдына китерде. Башы әйләнде. "Эх, Сөмбел, нәрсә эшләгәнеңне үзең дә белмисең. Абый каршы килмәсә, мин сине бер кемгә дә бирмәячәкмен." Бәйрәмнәр үткәч, Булат белән Байрас бергә кайттылар. Гомер булмаганны үзара сөйләшер сүз тапмадылар. Байрас берничә тапкыр Сөмбел турында сүз башларга талпынса да, кыюлыгы җитмәде. Аның бер вакытта да абыйсына каршы чыкканы, аның белән телләшкәне булмады. Алар өйгә кайтып кергәндә, әнисе белән әтисе Альфис өчәүләп кино карыйлар иде. Өйдәге тынлык сәер тоелды. Байрас әнисенә сораулы караш ташлады. "Әни, Сөмбел кайтмадымы әллә? Ул бит үзем кайтырмын, килеп йөрмә", диде. "Ире килеп алганны көтәдер", диде әтисе Булатка карамыйча гына. "Мин аның әнисенә киткәнен белмәдем бит", дип абыйсы Байраска карады. "Я, балалар, әйдәгез, кичке ашны ашыйк. Киләсе атнада кайтыр. Кайтмаса барып алырсыз. Бала белән бу суыкта юлда йөрмәс. Кодагый да җибәрмәгәндер. Килеп алырлар дигәндер. Әзрәк ял итсен. Мин аяксыз утырганда эш бик күп булды шул. Яшь кенә булса да бөтен эшнең җаен белә. Җиренә җиткереп эшли. Син, улым, бер эш рәте белми дигәч куркып калган идем. Белә, улым, барысын да белә. Син аны яратмаганга гына юктан гаеп эзлисең. Ул бик уңган, бик сабыр бала. Синең сирәк кайтуыңның сәбәбен дә сизенә ахры. Башка берәү булса тавыш куптарыр, елар иде. Ә ул бер күз яшы күрсәтми, түзә. Аңа карап минем елыйсым килә. Ирле килеш ирсез бит ул." Сөмбел өйдә юкта әйтеп калыйм дип, Шәүкәт абый да сүзгә кушылды. "Син, улым,
Бала ятим итеп, шул яшь хатынны елатып, үзең бәхетле яшәрмен диме? Кеше бәхетсезлегендә бәхет төземиләр. Юк артыннан чапмыйсың микән? Ай-һай үкенерсең, соң булыр. Булат эндәшми генә башын аска иеп тик утырды. Улым, кай җирен яратмыйсың соң? Нишләргә уйлыйсың? Аңлатып бир әле. Сөмбел өстенә икенче килен алып кайта алмыйсың. Ничек итеп без сиңа туй ясыйк ди? Белмим. Мин Фәридәне яратам. Без инде икенче ел яңа ел дип сөйләшәбез. Тагын күпме чигерергә була. Мин аның әти-әнисе белән таныштым. Яңа елга өйләнешәбез дип Фәридәгә сүз бирдем. Шуны онытма, улым. Азамат минем беренче оныгым. Сезнең тагын әллә ничә балагыз булса да, ул һәр вакыт минем баш оныгым булып калачак. Мин яңа елга өйләнәм, диде Булат кабат әтисенең сүзен бүлеп. Киләсе кайткач, Сөмбел белән сөйләшермен. Әниләренә кайтып торыр. Балага ярдәм итәрмен. Ташламам. Икенче атна уртасы да җитте. Сөмбел кайтмады. Гөлфия апа кайтуларын күрми калмыйм дип тәрәзә яныннан китмәде. Шәүкәт абый кирәксә кирәкмәсә дә капка төбендәге эскәмиягә чыгып утыргалый башлады. Мәчет кырыннан да ураштырды. Бик озак олы урамны күзәтте. Ни кадәр көтсәләр дә, Сөмбел белән оныклары күренмәде. Бер көнне эскәмиягә утырган Шәүкәт абыйга хат ташучы хат китереп китте. Безгә хат язар кеше дә юк бит. Бар туганнар монда яши. Кемнән булыр икән дип аптырап өйгә керде. Анасы, каралы. Кемнәндер хат килде. Кир адресы да юк. Малайларгадыр инде, безгә кем язсын? Миңа диелгән бит менә. Ашы бу калайса? Әле байраска гына кызлар яза иде. Хәзер сиңа да яза башлаганнармы дип шаяртты Гөлфия апа. Шәүкәт абзыйның нидер тоеп йөрәге жу итте. Куркып Гөлфиясенә карады. Ул да тынсыз калган иде. Хөрмәтле әткәй-әнкәй. Сез бу хатны алганда, мин инде бик еракта булырмын. Соңгы китүемдә мин сезне чын күңелемнән кочаклап үптем һәм саубуллаштым. Китәм дисәм җибәрмәс идегез. Әйтми киткән өчен рәнҗемәгез. Башка сездә калуның мәгънәсе юк дип уйладым. Әткәй, көт дидең. Көттем. Тагын 6 ай көттем. Күргәнегезчә, безне бала да бәйли алмады. Булат өйләнсен, мин аңа бәхет кенә телим. Киләчәктә үкенмәс дип ышанасы килә. Байрас, сиңа рәхмәтем бик зур. Син һәр вакыт авыр чакта ярдәм кулы суздың. Ничә тапкыр үлемнән коткардың. Мин сиңа тормышыңда мәхәббәтнең олысын, юлдашның иң яхшысын телим. Альфис, сылтаным минем. Синсез ничек яшәгән булыр идем, белмим. Сиңа бер үтенечем бар. Безнең серле пишмакны беркемгә дә бирмә. Ул һәр вакыт безнеке булып калсын. Минем киткәнемне белгәч еларсың, үпкәләрсең. Үсеп җиткәч барысын да аңларсың дип ышанам. Бәлки сиңа безнең патшалыкта үз бәхетеңне корырга насыйп булыр. Әткәй, үземнең кайчан кайтасымны әлегә белмим. Күпме еллар үтсә дә, туган якларга кайткач, сезгә һич шиксез килермен. Минем өчен борчылмагыз. Мин югалмам. Оныгыгызны да югалтмам. Ул үзенең Арслановлар нәселеннән икәнен белеп үсәр. Әнкәй, хөрмәтем зур сиңа. Әгәр тормыш булай булмаса, түремнән дә төшермәс идем. Киленнәрең сине миннән дә ныграк яратсын. Хөрмәт күрсәтсен. Утырткан чәчәкләрем сезгә миннән якты истәлек булсын. Әткәй-әнкәй, безне көтмәгез, эзләмәгез. Без бик еракларга киттек. Сезгә китергән газап борчуларыбыз өчен
кичерегез. Безне хәер фатихагыздан ташламагыз. Үтәр еллар, онытылыр үпкәләр, төзәлер яралар. Якын туганнар кебек бер очрашырбыз. Барлык яхшылыкларыгыз өчен рәхмәт сезгә. Сөмбел. Шәүкәт абыйның куллары калтырады. Тамагына тиер утырды. Соңгы сүзләрне укып бетерергә тавышы җитмәде. Гөлфия апа кинәт башына суккандай телсез калды. Аннары ул япкычы белән авызын каплап, кычкырып елап җибәрүдән үзен көчкә тыеп калды. Күз яшьләре үзеннән-үзе яңак буйлап агып төште. Шәүкәт абый хатыны белән төпчек улы алдында күз яшен күрсәтүдән уялып, урамга ук чыгып китте. Йөрәкне әрнетеп нәрсәдер кысты, тыны җитмәде. Көч-хәл белән тамагына утырган төерне йотты. Күзләреннән яшь тамды. 50 яшьлек ирнең үзенең көчсезлегеннән елавы иде. Ул бит кайчанда булса бу көннең җитәсен белде. Шулай тиз килер дип кенә көтмәгән иде. Тышта салкын, беренче кар ява. Күңелдә җан ишеткеч бушлык. Гөлфия апа буш бишеккә килеп капланды да, үксеп елап җибәрде. Баядан бирле тыеп торган күз яшьләренә ирек бирде. Бәбекәем, күз нурым, кайларга киттегез икән балакайларым дип, баланың кечкенә мендәренә башын салып бик озак елады. 10 яшьлек Альфис ни булганын аңларга тырышып өстәлдәге хатны кат-кат укыды. Кем киткән? Кая киткән? Нигә нисе шулай үзгәләнеп елый? Апасы әнисенә кунакка гына китте бит. Альфис хатны кабат укыды. Андагы сүзләргә ышанасы килмәде. Ничек инде апасы аны ташлап китсен? Азаматны кем карар? Альфис аптырап үз бүлмәсенә кереп китте. Апасында, Азаматны да бик сагынды бит ул. Апасының илгештә эленеп торган ак якалы халатын үз янына сузып салды да йокларга ятты. Кайтыр апасы. Әнисендә тагын бераз кунак булыр да кайтыр. Кайтмаса, ялда Байра сабый белән барып алырбыз дип уйлады бала. Тынычланып, янындагы халатны кочаклап йокыга китте. Сөмбел әнисендә 2 төн кунды да, соңгы көнне төне буе йылы-йылы 2 хат язды. Хатның берсе әнисенә, икенчесе Булатларга иде. Кадерле әнием, мин ерак юлга җыендым. Сиңа әйтер сүзләрем бик күп. Эндәшсәм хәзер торып утырыр идең, тыңлар идең. Ләкин мине аңламассың дип уйлыйм. Мин синең ачулануыңнан, елавыңнан, күз яшьләреңнән куркам. Мин һәр вакыт сине кайгы борчуга салудан курыктым. Шуңа син күп нәрсәне белмәдең. Минем газапларымны күрмәдең. Мин ялгыштым, әнием. Мәхәббәтнең нинди газапларга салуын белмәдем. Кыз бала мәхәббәт турында хыяллана. Үсеп җиткәч, шуны эзләп китә. Кызлар гомерен юкка гына чәчәкләр белән тиңләмиләрдер. Мине чәчәк кебек үздиләр дә, яратмагач ташладылар. Әгәр мәхәббәтнең шундый мәрхәмәтсез, кансыз икәнен белгән булсам, аны читләтеп узар идем. Әнием, җанымны йолкып алдылар. Канатымны кайырып сындырдылар. Әни, яраларым бик авырта. Сиңа сөйләргә, күз яшьләреңне күрергә көчем калмады, әнием. Көндез көләм, төнен елыйм. Балам хакына яшәргә көч бир дип, Худайга ялварам. Әнием, кичер мине. Ышанычыңны аклый алмадым. Бәлки әле хаталарны төзәтергә соң түгелдер. Өметеңне генә өзмә. Син мине эзләмә. Булатларга да барма. Аның әти-әнисенең бер гаебе юк. Алар бик яхшы кешеләр. Син аларга рәнҗемә. Мине башка берәү дә яндыра, рәнҗетә, мәхәббәт дип алдый алмас. Мин дөрләп янып беттем.
Яшьлек мәхәббәтемнең көлегенә калды ахыры. Сау бул, әнием. Зинһар рәнҗеп калма. Ташлама, әнкәй, ташлама мине изге дугаңнан. Ташласаң изге дугаңнан, мин бәхетле була алмам. Сине яратып, кызың Сөмбел. Сөмбел икенче көнне иртән шәһәргә барып кайтам дип, өйдән чыгып китте. Ул күңеленнән әнисе белән саубуллашты. Елыйсы килсә дә түзде, күз яшен күрсәтмәде. Бала киемнәрен генә сумкасына салды да, ерак юлга кузгалды. Булат белән Байрас атна ахырында ялга кайттылар. Юлда аны-моны сөйләштеләр. Кайтып җиткәндә Булат: "Байрас, мин бүген Сөмбел белән сөйләшәм. Әгәр китәм дисә, әнисенә илтеп куярсың инде", диде, авыр сулап. "Ә минем аны җибәрәсем килмәсә, мин аңа өйләнергә телим дисәм, ни әйтерсең?" "Куй инде, нем, сиңа кызлар беткәнме? Икебезгә бер хатын булмый бит инде." "Булмаса булыр. Ул синең хатының булмады. Сөмбел әгәр миңа кияүгә чыгарга риза булса, мин аны бер кая да җибәрмәячәкмен." "Риза булмаячак. Ул мине ярата. Бу уеңны башыңнан бөтенләйгә алып ташла." "Карарбыз, абый. Аннары белмәдем димә. Юлыма аркылы төшмә." Өйгә алар икесе дә бик җитди кыяфәттә кайтып керделәр. Кергәндә үк әллә нинди авыр тынлык сизелде. Әниләре борчулы йөри, әтиләре каршы алырга да чыкмады. "Әни, ни булды? Әллә елагансың инде", диде Байрас әнисен кочаклап. Әнисе бер сүз дә әйтә алмый елап җибәрде. "Сөмбел, оныгым", диде ул үксеп. "Сөмбелгә ни булды? Әти, нәрсә булды, аңлатыгыз", диде Булат та телгә килеп. "Теләгең кабул булды, улым. Киткән бездән Сөмбел." "Ничек киткән? Бер ни әйтмишәме?" "Әйткән, сине бәхетле булсын дигән", диде дә Шәүкәт абый әйләнеп утырды. Гөлфия апа алъяпкыч кесәсеннән хат чыгарды. Байрас аны әнисе кулыннан йолкып дигәндәй алды. Хатны укыган саен йөзе агарды. Укып бетергәч бераз уйланып торды да: "Әти, машинаның ачкычын бир әле. Мин барыбер табып алып кайтам Сөмбелне", дип чыгып китте. "Тукта, улым, хат бер атна элек язылган бит. Кайдан табарсың икән?" дип сөйләнә, Шәүкәт абый аның артыннан иярде. "Өстеңә кияр идең, улым." Байрас кар бураннары уйнатып кузгалып китте. Иң элек Верочкага барып, өйнең бөтен пичмагын айкап чыкты. Сөмбел монда юклыкка ышангач, "Верочка, Сөмбел кайда?" дип ялварып сорады. "Белмим, Байрас, аның миңа күптән килгәне юк." Соңгы өмет булып Сөмбелнең әнисе калды. Куып чыгарса чыгарсын, тик Сөмбелнең адресын гына әйтсен. Байрас ак-кара күрми машина куды. Борылышларда бер ничә мәртәбә әйләнеп каплана язды. Сөмбелләрнең капка төбенә килеп туктаганда, аш өендә генә ут яна иде. Капка эчтән терәтеп куелганга, капка башыннан сикереп төште, тәрәзәгә килде. Өстәл артында Сөмбел күренмәде. Әнисе йылый-йылый хат укый иде. Байрас тәрәзә шакыды. Ул инде өйгә кергәнче үк монда да шул ук хәл икәнен аңлады. Сөмбелнең әнисе Байрасны ачуланмады да, кумады да. Хәер, ул инде елап арыган иде ахыры. "Уз, утыр, чәй куям", диде. "Бу буранлы төндә кемне эзлисең, энем?" "Миңа Сөмбел кирәк иде." "Әник сиңа кирәк? Ялгышмасам, ул абыеңның хатыны иде. Ник ул килмәде? Кайда минем балам? Кайдан эзлим кызымны? Ачлы-туклы килеш кемнең ишек төпләрендә йөридер?" "Сезгә әйткәндер. Зинһар яшермәгез. Әйтегез генә. Мин аларны алып кайтам", диде Байрас өметләнеп. "Менә хаты. Үзең ука. Миңа бит шәһәргә генә барып кайтам дигән иде. Кайтмас дип уйламадым да." Хаттагы сүзләрне укыган саен
Байрасның йөрәге кысылды. Куллары калтырады. Соңгы өмете дә өзелде. Борчылмагыз. Хат килгәч мин аларны табармын. Мин аларны табарга, көтәргә тиеш. Кем гаепле? Сөмбел бер кемне дә гаепләргә кушмаган. Шулай алма кебек баласыннан баш тарткан икән. Абыйың гомере буе бала йөзе күрмәсен. Ташлаганын сагынып яшәсен. Мин аңа бик рәнҗим. Моңарчы авылдан ерак китмәгән, дөнья күрмәгән балам нинди кешеләргә юлыгыр. Бөтенләй югалса, бер кайчанда кайтмаса, ничек яшәрмен соң мин? Сез күбәү, мин бер ялгызым. Кайгымны уртаклашыр кешем дә юк. Мин сезне ташламам. Рөхсәт итсәгез, килеп йөрермен дип, Байрас башын иеп чыгып китте. Машинага утыргач, Сөмбел белән соңгы тапкыр хушлашуы исенә төште. Аның бөтенләйгә саубуллашуын ничек сизмәде соң ул? Кайда син, Сөмбел? Кайлардан эзлим? Синсез ничек яшәрмен? Байрас капка төпләренә ярты төн узгач кына кайтып туктады. Руленә башын салып уйга чумды. Өйгә керәсе килмәде. Әтисе чыгып капка ачты. Ул да йокламый иде. Улы кузгалмагач, янына кереп утырды. Тапмадым, әти. Әнисе белми. Аңа да хат кына калдырган. Ул да юлга акча бирдегезме? Ничек яшәр? Кая китте? Нишләттегез баламны? Абыйың бала йөзе күрмәсен дип елый. Ай, улым. Ана каргышы төшсә, каты төшә. Абыйың үкенмәгәе. Әнә, бишек яныннан китә алмый. Улын юксына. Бала бит ул. Бик кутыласы килгән иде. Менә хәзер киртәләр юк, юллар ачык. Ә шулай да күңеле үзенә урын тапмый. Әти, бер нәрсә әйтсәм, аңларсың микән мине? Әйтмәсәң дә беләм, улым. Кем әйтте? Каян беләсең? Мин улым әти генә түгел, әле синең кебек ир кеше дә. Мин барысын күреп сизеп йөрдем. Син әйтмәсәң, үзем әйтәсе идем. Мин риза, улым. Тик соңга калдың шул ахыры. Мин көтәрмен. Кайчанда булса бер кайтыр ул. Мин аны барыбер үземә каратачакмын, диде Байрас тәрәзәгә карап. Кыш килде, кыш китте. Әти, хәтерлисеңме? Теге вакытта ничек җырлаган иде? Сагынганда ак буранга кара. Ак бураннар булып мин явам. Ак бураннар адаштыра димә. Адаштырган сине мин булам. Икебез ике җирдә адаштык.